Айгөл Әхмәтғалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Ул балта белән кизәнгән сайын, һәр күзәнәгемдә яшәү суты әкренләп кибә барды. Мин толым очларының җиргә якынаюын тоям. Әле генә җил кочагында иркәләнеп назланган гәүдәм авыртудан түгел, тамырларымнан аерылуның котылгысыз икәнен аңлаудан суырыла, сызлана, куырыла. Әдәм балаларының без каеннарны нәзберек диюләре хактыр мөгаен. Минем үткәнемдә калган язлардагыча сулыгып елыйсым килә. Тик ни үкенеч, күз яшьләрем кипкән. Мин тавышсыз гына үз алдыма үксим. Хәер, кычкырып сүрән салсам да, бу җиһанда җан авазын ишетүче, аңлаучы, гомумән аңларга теләүче табылыр иде микән? Балтасы үтмәс булдымы? Әллә инде бу ир егетнең буыны сыйык идеме? Бер селтәнүдә кыеп төшерәсе урынга, ул иренеп кенә кизәнә тәнемне җәрәхәтләвен дәвам итте. Эшрәте белә торганга охшамаган шул. Менә тагын балтасын бер читкә атып, тәмәке көйрәтергә шүгәләде. Озаклап, тәмләп тарткач, дөньясында бер гаме калмагандай җиргә сузылып ук ятты. Башындагы иске кәпәчен кашына төшереп, күзләрен йомды. Янына йөзеп кенә дигәндәй килеп туктаган ялтыравык кара машинаны да искәрмәде ул. Әллә йоклап ук китүе булды инде. Машина тавышсыз булса да, аннан сикереп төшкән хуҗасыныкы шактый көр икән. Көзгедә йылкылдаган ботинкасы белән җирдә яткан егетнең кабыргасына төртеп, «Эшең беттеме әллә?» дип ярсып эндәште. Егет дертләп торып утырды. «Ни бит, Шамил Сабирович, теге якларны чистарттык инде. Перекурга гына ниткән ием». Ул гаепле кешедәй кулларын угалап торды да, җирдә яткан балтасына үрелде. Тик Шамил дигәннәре өлгеррәк булып чыкты. Дигәнче балтаны үз кулына алды да, күз ярмәс җитезлек белән минем кәүсәмә бер генә кизәнде. Шул мизгелдә бөтен гәүдәмне сәер бер җиңеллек һәм коточкыч авырлык биләп алды. Мин кулына балта тоткан бу 40 яшьләрдәге ир егетнең күкрәп торган булмышында үз кавемемне танып өлгердем. Ишетмәде. Жан авазымны ул да ишетмәде. Артында каңгырап торган егеткә борылып, баягыча ачулы тавыш белән «Җәһәтрәк кыланыгыз, кичкә эш беткән булсын», дип әмер бирде. «Бетә, Шамил Сабирович, басу яклап иске каберләрне чистартып бетердек, менә монысы ни бит? Әллә ни борынгы түгел бугай? Бу сер кебек бер үзе тырпаеп читкә чыгып калган». Егет нәрсәнедер әйтеп бетермәгәндәй карашын зират ягына борды. «Анысы синең проблема түгел. Койманы тигезләп куярга кирәк дидемме? Ташландык бер кабер аркасында фәлән метр җирне әрәм итә алмыйм бит инде мин». Ир таш юлдан гына йөрергә яралган затлы ботинкасындагы балчыкны кагарга иелеп, кире уйладымы, урталай бөгелгән җиреннән тагын тураеп басты. Бөркет карашы җирдә җәйрәп яткан мин каенны түгел, ниндидер чиксезлекне, киңлекне күзли иде. Ул минем иңрәвемне, инәлүемне ишетми. Эй, ир егет, бит без синең белән бер тамырдан, кардәшләр. Сүзләремә колак салсаң, сәерсенер идең. Чөнки син гомумән сәер кеше. Каян беләсең дисеңме? Әллә дәшмисеңме? Дәшмә, кирәкми. Баягы егет кебек син дә яшел чирәмгә кырын ятып, күзләреңне урыс кәпәче белән каплап, кояш астында бераз шерем итеп ал. Үткәннәреңне барла. Ашыгасың. Тукталып уйланырга бер генә минутта вакытың юк, шулаймы? Тик син минем яныма киләчәксең. Барыбер киләчәксең бит. Йылкылдап торган кап-кара майбах халык телендә контур дип кенә йөртелә торган идарә йорты алдына килеп туктады. Тәрәзләре дә кап-кара булганлыктан, аның эчендәге кешене күрү мөмкин түгел иде. Тәрәзәдән үрелеп караган сәркәтип кыз ничек кенә кызыксынмасын, ят машинада кем икәнен ачыклый алмады. Үз алдына иренен турсайтып,
Компьютерда пасьянс уйнавын дәвам итте. Ул да булмады, ишек бар киңлегенә ачылып китте. Култык астына күн папка кыстырган, энә җептән генә чыккандай затлы костюм кигән ир затының иркен адымнар белән кирип килгәне күренде. Сәркәтип кыз компьютерындагы кәртләр яшен тизлеге белән юкка чыгып, экранда ниндидер эшлекле таблица барлыкка килде. Абзый үзендәме? Заманча киноларда күз күреп ияләшкән киң җилкәле, озын буйлы, кызлар ах итәрлек артистларга охшаган, үз-үзен тотышында чатнап торган ныклык һәм тәвәккәллек чагылган таныш түгел ир каршыдагы ишеккә ияге белән генә ымлап шулай диде. Зариф абыймы? Юк бит әле ул. Килер микән? Кыз иң башын сабыйларча сикертеп куйды да, яңа кызыксынучан караш белән ят кунакка күтәрелеп карады. Ир аның соңгы сүзләрен ишетмәгән шикелле, җиңен кайтарып, кулындагы сәгатенә күз салды. Ул арада ишектән җил-җил атлап, дөресрәге тәгәрәп, түгәрәк гәүдә килеп керде. Халык телендә хуҗалык җитәкчесе Зариф Харисовичны исемләп торган кеше юк иде. Үз артында кемдер туп, кемдер түгәрәк дип кенә җиппәрә. Аның кыяфәтенә карасаң, шушы кушаматлардан да кулайрагын табып булмас кебек шул. Уртача буй һәм алдан бүселеп чыккан зур корсак, аның атлап йөрүен күз алдау мөмкин түгел. Ул чыннан да атламый, я шуып, я тәгәрәп кенә йөри шикелле. Извини, брат, көттердем. Зариф кунак белән ике куллап күрешкән арада, Сәркәтип кызга чәй әзерлә дип кыркугына әмер бирде дә, үз бүлмәсенә керә-керешли сүзен дәвам итте. Үтерәләр бу семинар белән. Сукмаклары безнең тирәдән үтмәсә соң, чыкмаган җан гына калды инде. Бүген көн буе юл читендәге агачларны буяттым. Теге атнада гына бер кат йөреп чыккан идек. Яңгыр явып харап итте. Ярар, безнеке калып торсын. Значится, чын-чынлап эшкә тотынабыз дисең инде, Шамил энекәш. Син ни, Фәләневич дип тормасак үпкәләмә инде, брат. Авыл кешесен үзең беләсең. Зариф киң өстәл артындагы кәнәфиенә кирип чумды. Кунак тәрәзә буендагы диванга аркасын терәп утырды да, күзләре белән кабинетны айкап алды. Сөйләшенгәнчә, документлар әзер. Шамил папкасын ачып, файлга пөхтәләп салынган кәгазьләрне Зарифка сузды. Шунысын да кара, абзый. Мине сатып алынганы гына түгел, схемада күрсәтелгән җирләрнең барысы да кызыксындыра. Алай. Кәгазьләргә күз төшергәч, Зарифның гәүдәсе кебек үк түгәрәк йөзе сүрәнләнеп китте. Ул пеләше ялтырап күренгән башын сул кулы белән сыйпап алды. Монда бит, брат, авыл халкының көтүлек җирләре дә, печәнлекләре дә кирип чумган. Шамил миңа димәгәе дигәндәй башын кыңгыр салып, мыскыллы елмаеп кына куйды. Абзый, башыңны урттырма. Мәсьәлә хәл ителгән. Ул бармагы белән генә өскә ымлап күрсәтте. Каршылар юк. Халыкка пай җирләре өчен түләнер. Ә инде сыерларын телиләр икән, абзар артында, теләсәләр, бакчада көтсеннәр. Анысы мине не волнует. Зариф иңсәсен җыерды да кәнәфиеннән күтәрелде. Әйтүе рәхәт. Тагын мине таларга тотынырлар инде. Булай да халык дошманы урынына күрәләр иде. Хәзер бит кеше тарт итәлмәсә дә гәзиткә шылтыратып журналист чакырырга гына тора. Аларына үзләрен күрсәтергә җай гына чыксын. Син нәрсә, абзый? Ниндидер журналюгылар алдында калтырап төшәм димәкче буласың мәллә? Шамил уң кулын диван аркасына салып кырын ятты. Килгән кунакларны җайлап каршы алу, майлап озату синең вазифаңа кермимени? Зарифның йөзе тагын сүрәнләнеп китте. Ул ике кулын чалбар кесәсенә тыгып, ишекле түрле йөренеп килде дә, ишекне ачып, «Нәзилә, чәең буламы?» дип кырт кына эндәште. Ишеккә колагын терәп диярлек торган кызыкай шуны гына көткәндәй, бер гөнаһсыз кыяфәттә елмаеп, «Алып керимме дип сорамакчы идем, Зариф абый», диде дә бераздан кечкенә подноска тезелгән тәм-томнар, ике чынаяк чәй күтәреп, Шамил алдындагы өстәлгә куйды. «Чәйнекне дә кертеп куйыммы, Зариф абый?» «Алып кер дә ишекне әйбәтләп яп, теге яктан». Менә бит, алдыңда Зариф абый дип биеп кенә торалар. Шамил мәзәк кенә итеп баш бармагын шартлатты. Бөтенебез бер-беребез алдында әпипәгә бии инде, брат, заманы шундый. Әйдә, булганыннан җитеш.
Счет номерлары үзгәрмәгәндер бит. Шамил кайнар чәйне ашыкмый гына булгаткан җиреннән сораулы караш белән күтәрелеп карады. Юк та... Зариф нигәдер тотлыгып куйды. Нәрсә син беренче тапкыр кияү куенына кергән кыздай уялып калдың? Шамил шаярткан булып эндәшсә дә, күзләре шактый усал ялтырый иде. Бу бит, брат, авылны тулайым сату дигән сүз. Дөрес әйтәсең. Гади генә әйтеп әйткәндә, мин авылны сатып алам. Да... Сүз сүзгә ялганмады. Зарифның икеләнүе, йомшап калуы чыгырыннан чыгардымы, Шамил кинәт кенә кызып китте. Кирделе-чыктылы сөйләшүчеләрне җенем сөйми, абзый. Кайбер нәрсәләрне оныткан булсаң, исеңә төшерәм. 1995 елны үзең элек җитәкләгән колхоздагы ничә йөк машинасын тиеннәргә генә сатып алдың да, бик әйбәт кенә сумнарга әйләндереп, Хәмитовлар оешмасына озаттың. Шамил диванда яткан папкасыннан ниндидер битне эзләп тапты да, тиз-тиз генә күз йөгертеп алгач, судтагы хөкемдар тоны белән сүзен дәвам итте. Синең кул аша үткән КамАЗ машиналары, комбайннар, тракторлар, буларын мин сүз уңайыннан гына. Чаллыдагы 3 бүлмәле 2 фатирың, Казан янындагы җир кишәрлеге, балаларыңа алып биргән Тойоталарның ничә миллионлык икәнен сиңа санап күрсәтергә кирәкмидер бит. Үзең хуҗалык җитәкчесе, хатының кәгазьдә генә булса да авыл башлыгы. Кыскасы, монда да син үзең баш, үзең түш, шулаймы, абзый? Әле мин сиңа авыл башындагы кулъяулык хәтле җир өчен генә дә күпме күчердем, ә? Әллә син ул акчаларны мондагы Гайникамал карчык пенсиясенә өстәп куйдым димәкче буласыңмы? Ни гаҗәп, Зарифны бу сүзләр аптыратмады. Үзе хакында шул кадәр төгәл мәгълүмат туплаганын алдан ук белеп торуы булдымы, әллә инде эчендә кайнаган утны йөзенә чыгармадымы, ул тәмләп кенә чәй шимерүен дәвам итте. Аннан соң гына гаять тыныч тавыш белән: "Брат, бала-чага сүзе сөйләмә, пожалуйста. Бер кул белән бирәләр, икенчесе белән ала торалар. Эшләгәнне барыбер күрә белүче юк." Зариф та бая Шамил күрсәткән кебек бармагы белән өскә ымлады. Син монда ничә? 10 ел хакимлек итәм дисеңме? Шамил күзен кысыбрак туп-туры Зарифның йөзенә текәлде. 10 ел эчендә бармакка бармак сукмый кабинет күсесе булып утыруыңны эш дисең инде. Хит авыл эчендәге юлларны тигезләтсәң дә, тегәрмәч төшеп кала дип торам. Йөрмәле түгел бит. Соң, брат, кайсына акча җиткереп бетермәк кирәк, Стоп, акланырга кирәкми. Шамилнең йөзе тагын баягыча усалланып китте. Син миңа менә шуны әйт әле. Моннан 25 ел чамасы элек авыл башында тезелеп киткән ат, сыер, сарык фермалары бар иде. Аскы урам артында мәңге җимерелмәслек итеп салынган амбар бар иде. Мин әле генә расчет ясаган кишәрлектә комбайн тракторлар тезелеп торган парк иде. Аларның акчасы да синең кесәгә кереп яттымы? Юк, брат. Мин монда килгәндә хуҗалык йоны йылкынган тавык хәлендә иде. Бу тәкәләренә хәтле актарылып ташланган иде. Зариф ямсыз итеп хыйкылдап куйды. Әле дә җан асрап яшәгәнгә шаккат син, мондагы халык белән. Халыкка нәрсә булган? Аларга ни? Үгез үлсә ит, арба ватылса утын. Эшәләр, брат. Хатыннар эшә. Урамы белән, понимаешь, бордель оештырып яталар. Өйләнгәне, өйләнмәгәне, яше карты шулар янына йөри. Авыртмас башка тимер тарак булды инде алары да. Кичә генә берсенең хатыны зар елап минем янга килгән. Моның ире тәмәке тартам дигән булып төн уртасында чыга да югала икән. Шуның хатыны: "Наиләне авылдан кулмасаң, йөзенә кислота сибәм" дип каршымда как штык басып тора малай. Наилә дисеңме? Шамил үз кулакларына үзе ышанмыйча сискәнеп китте. Шул халәтен Зарифка сиздермәс өчен чынаягына иелеп чәй йоткан булды. Бар инде монда. Менә малай акча түлим бир дисәң, урам уртасында сузылып ятарга мужат. Кая куасың инде аны, Ширле анасы ничә ай үләлмичә интегеп ята.
Яхшымы, яманмы, монысы карый бит әле, ашата, җыештыра. Зариф кулын селтәп кесәсеннән тәмәке кабы чыгарды. Тәрәзә янына кузгалып, тәмәкесенә ут элдерде. Ничава гына нәмәрсә үзе? Әдәм рәтле итеп киендерсәң, я бөтенләй шишендерсәң. Тамак төбеннән оятсыз ыржаю авазы чыкты. Шамил әле генә ишеткәннәрдән телсез калган иде. Күз алдына яшүсмер чагының иң татлы һәм иң якты истәлеге булып озын толымлы, шөпшә билле кызыкай килеп басты. Ике арада 25 ел гомер җәйрәп ятса да, күңелнең яртысын әле дә булса авылга бәйләп тоткан күзгә күренмәс җепләрнең берсе иде бит ул кыз. Зарифның Наилә дигәне бөтенләй башка берәүдер. Шамил хәтерендәгесе андый түбәнлеккә төшмәс, юк, ышана торган хәл түгел бу. Зариф бүлмәсендә артык тоткарланырга теләмичә, Шамил ялт итеп сикереп торды. Абзый, әкиятләр тыңларга вакыт юк. Тиешле кәгазьләрне тизрәк әзерләп бетерү җаен кара. Шулай диде дә, папкасын алып, эре-эре атлап чыгып та китте. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Урам буйлап иркенләп җәяү атларга теләсә дә, үзәкләрне үзәр дәрәҗәдә таныш һәм шул ук вакытта бөтенләй чит ят тыелган сукмаклардан үткәннәрен эзләп таба алмасын белә иде. Машинасына кереп утырды да, кара тәрәзәләрне күтәреп, кузгалып китте. Кемнедер бик җентекләп күзәткәндәй, як-ягына карый-карый, ташбака тизлеге белән генә барган шәйгә үз алдына ачы көлемсерәп тә куйды. Танып сәлам бирер кешеләр дә, әйбәт кенә үскәнем дип аның сәламен алырдайларда күренми иде. Ул Зариф янына сугылганчы ук, күкрәгендә актарылган дулкын шавын тыя алмыйча, аскы урамнардан, таллы күл буйларыннан урап килгән һәм аптыраудан шаккаткан иде. Авыл урамыннан үләт чиры кырып үткәнмени. Хәлле генә күренгән йортлар янәшәсендә капка буен бил тиңентен кычыткан баскан, тормыш гаме сүнгән, хуҗасыз калган байтак өйләр күзгә ташлана. Чыкырланып беткән юллардан бүгенгедәй коры көнне дә рәтләп йөрерлек түгел. Яңгыр мазар яуса, җиңел машина белән авылга бөтенләй кирешле чыгышлы булмыйдыр мөгаен. Таллы күл. Ул юк. Бөтенләй булмаган кебек юкка чыккан. Елә бөгелә елаган таллар гына кемнәндер ярдәм сорап сыкрана шикелле. Шул тирәгә өелгән чүплек тавыгына биргә адәм балаларының сукмагы üzülмәгәнен сөйли иде. Шамил күзе күргәннәргә ышанмыйча, машинасыннан төшеп, таллар янына якынрак килде. Борынына бәрелгән әшәке истән күңеле булганса да, кире борылырга ашыкмады. Кайчандыр ай нурында шадраланып торган тымызык күл өсте урынында төзелеш калдыклары, иске машина кабинасы, капчык-капчык әллә тавык, әллә үрдәк йоннары, бәдрәф кәгазьләре, күгәреп бер-берсенә ябышкан кием салым, хәтта сарык үләксәләренә хәтле аунап ята иде. Күңелендә бүгенгәчә татлы сагыш, илаһи бер истәлек булып сакланган урынның булай мәсхәрәләнүе Шамилне тетрәндереп җибәрде. Ачуданмы, хыялларының шәлпәрәмә килүеннәнме, ир тешләрен шыгырдатып куйды. Яңак сөякләре биешеп алды. Күл урыныннан әллә ни ерак түгел элек җәйге ат утары бар иде. Хәзер ул тирәдә кеше биеклеге тигәнәк, шайтан таяклары кычыткан гына шәйләнә. Таштан салынган фермалар урынында да тирес өстендә җәйрәп үскән алабута түтәлләреннән башка берни калмаган. Әкияттәге җен-пәриләр каядыр күчереп куйган диярсең. Бер генә такта я таш кисәге дә күренми. Булар хакында алдан хәбәрдар булмаса, Шамил үзен башка авылга, алай гына да түгел, башка планетага эләктем, яки төш күрәм дип юатыр иде. Зариф авызыннан Наилә турында яңгыраган кытсыз сүзләр Шамилнең күңел тынычлыгын алды. Ялгыш аңлагандыр. Бәлки, сүз бөтенләй башка Наилә хакында баргандыр. Шулай икәнлегенә инанырга теләү булдымы? Ир машинасына утырды да, урам очына таба борылды. Ишекне ачуга ирнең йөзенә ниндидер авыр, тынчу һава килеп бәрелде.
Башын бәрмәс өчен тупсадан иелебрәк атлаган шәйгә үк ул өй эчендәге хәерчелекне күреп телсез калырга өлгерде. «Керергә ярыйдыр бит?» дигән соравы шактый көттереп яңгырады. Бүлмәнең яртысын биләп торган, акшары кубы беткән мичтән табагач белән ипи табасы алып маташкан хатын әйләнеп карамады. «Чукынып йөрмәле үзеңә кирәк тәтәй телләнеп!» диде дә кайнар табаны бияләйле кулы белән тотып, өстәл өстендә яткан мендәргә каплады. Сулышны буа торган һаваны арыш ипие исе күмеп китте. «Күзгә кырып салырлык та юк!» Шамил әллә аптыраудан, әллә шак катудан бер ара телен тибрәтә алмый торды. Ул хәтта күңеленең ерак бер төпкелендә татлы әрнү булып ничә еллар дәвамында сакланган тавышны таныгач та сискәнергә кыймады. Өй эченең коточкыч ярлылыгы, котсызлыгы өнен алган иде. Бер-берсенә таба янтайган тәбәнәк тәрәзәләрдәге төсе уңган сизрәгән пәрдәләр, башыңа тиярдәй булып куркыныч сыгылып торган түшәм такталары, идәндә палас ролен үтәгән алама чүпрәкләр, булар барысы да Шамил күреп өйрәнгән дөньяның капма каршысы иде. Почмактагы тимер башлы иске караватта калын юрганны муенына хәтле тартып япкан сап-сары йөзле берәүнең борын астыннан үз алдына әллә ыңгырашканы, әллә нидер мыгырдаганы ишетелә. Кайдадыр бәрәңге я суган ише әйбер череп ята микән, өйдәге тынчу һава гына җитмәгән, яу булып вак чебен бөтерелә. «Әннәше, мин бит Рамай керде дип торам!» Мич алдындагы хатын табасын идәнгә куйган җиреннән борылып карады да, ишек төбендәге затлы кыяфәтле ир-атны күреп читенсенеп китте. Нигә икәнен дә абайламастан, кашына ук төшереп бәйләгән яулыгын йолкып алды. Юа-юа төсе уңган иске халатының артык кыскалыгыннан читенсенеп, итәкләрен тарткалады. Бу Наилә иде. Гәүдәсенең элекке чандырлыгы югалып, тулы йомры төсмер алса да, баш түбәсенә төйнәп куйган чәчләре шомырт каралыгын җуеп, урыны белән ак буйлар күренсә дә, кайчандыр туп-туры булып сызылып торган кашлары йолкынып юкарып калса да, ирен читендә вак-вак буразналар шәйләнсә дә, бу Наилә иде. Күз кабаклары шешенкеләнеп, күгелҗемләнеп торса да, карашында самимилек һәм җылылыкның изе сакланмаса да, күзләренең коңгырт каралыгы да, сул як борын канатындагы кечкенә коңгырт миң дә, маңгаеның кыл уртасында беленер-беленмәс кенә күренгән җәрәхәт изе дә, дулкынланганда кул бармакларын биетеп торуы да Наиләнеке иде. Тик Шамил моңа ышанмады. Дөресрәге, ышанырга теләмәдеме, курыктымы, гафу итегез дип борылып чыгып китү ягын карады. Салыныбрак торган агач ишек еламсырап ачылды. Беркү өй алдыннан гомер бакый буяу әсәре күрмәгән каралы беткән баскычка аяк басуга ир күкрәк тутырып һава суларга теләде. Тик нидер бугазын кыса, тын алырга ирек бирми иде. Ул авыр адымнар белән җиргә төште. Атлаган уңайга ишек алдына карады. Түбәсе шалшайган ярым җимерек келәт артында буяулары кубып, тимерләре кәкрәйе беткән хан заманындагы иске таганны күргәч, дерт итеп китте. Юк, ул ялгыш кермәгән иде. Шамил! Яулыгын кулына тотып чыгып баскан хатын бик әкрен, әмма бәгырне телгәләрлек тавыш белән шулай диде дә, җавап өмет итмәстән, хәле беткән кешедәй лап итеп пычрак баскычка утырды. Ир эндәшмәде. Аңа тизрәк бу ихатадан, алай гына да түгел, урамнан, авылдан чыгып югалырга кирәк иде. Шуны аңласа да, аяклары хуҗасына буйсынмады. Ул кире борылып, баскыч буена килеп басты. Мин идем Наилә. Чыгып качарлык булгач, нигә кердең? Хатын башын күтәрде дә, сорау биргәнен бөтенләй онытып, әрсез карашы белән ирне башыннан аягына кадәр күзәтеп чыкты. Шамил өстендәге кыйммәтле костюмыннан, кершәндәй ак күлмәгеннән, йылтыр ботинкаларыннан кыенсынган сыман үсмерләрчә оялчан елмайды. Хәл белергә, күрешергә. Бу очрашуны бөтенләй башкача күзаллаган Шамил, хыяллары урланган сабый шикелле, битараф төс белән шулай диде. Наиләнең йөзендә исә мыскыллы елмаю пәйда булды.
Ул әле дә булса баскычтан тормаган килеш, күзләрен кыса төшеп, «Әнигә күрешмисең? Җирәнәсеңме?» диде ирне үчекләгән кебек. «Син нәрсә инде, Наилә? Ни хәлләр соң? Тормышлар ничек?» Хатын тиз генә эндәшмәде. Бу күрешүнең өнме төшме икәнен аңларга теләүе булдымы, кисәк кенә күзләрен шилт-милт йомгалап алды. Аннан башын күтәреп, без кебек карашы белән Шамилгә укталды. «Җан бар, эчәм. Менә шулай яшәп ятыш. Яшәү дип әйтергә яраса. Үзең сайлаган тормыштыр бит». Шамил уйлаганын кычкырып әйткәнгә үкенмәде. Туп-туры хатынның йөзенә текәлде. Наилә тагын тел тибрәтергә ашыкмады. Әкрен генә урыныннан кузгалды. Тулы беләкләрен баскыч култыксасына куеп сөялеп басты да, еракка билгесез ноктага күз ташлап, байтак шулай сүзсез торды. Аннан келәт артындагы җимерек таганга бармагы белән төртеп күрсәтте. «Син оныткансыңдыр да инде. Бер чак әнә теге таганнан чәчрәп барып төшкәнемне диюем. Мин ныгытып атындырмасам, йыгыласы түгел идең дә соң». Шамил хатынның маңгай уртасында шул вакыйганың мәңгелек истәлеге булып калган җөйгә карап авыр сулады. «Вәт шул, бәләкәйдән җибегән булганмындыр инде. Таганнан гына түгел. Тормыш арбасыннан да төшеп калдым инде мин, Шамил». Бер авык икесе дә тын тордылар. Авыр тынлыкны Шамилнең тамак кырып куюы бүлде. «Наилә, мин яңадан килермен әле, иркенләбрәк. Хәлимә апа белән дә күрешеп чыгармын. Хәзер китәргә кирәк, ашыгам». Ир кесәсеннән тәмәке кабы чыгарды. Тиз кабызырга ашыкмады. Аны бер учыннан икенчесенә күчергәләгәч, кире тыгып куйды. Наилә ялангач аякларына иске галош элеп, көтелмәгән кунакны озатырга кузгалды. Капка төбендәге гаять затлы машинаны күреп, хатын гаҗәпләнүдән башын чайкады. Якынрак килеп, көзгедәге кебек чагылган шәүләсенә текәлеп торды. Аннан уңайсызланып, бер үзенә, бер Шамилгә күз ташлады. Хыялларында ничә еллар шушы күрешүне көтеп, күз аллап, татлы уйларга чумып яшәгән бу ике зат бүген капма-каршы яссылыкта басып тора иде. Шуны аңлауданмы, башка сәбәп булдымы, икесе дә тизрәк капка төбеннән, яшьлек елларының телсез шаһиты яныннан качарга, бер-берсенең күзеннән югалырга теләделәр. Машина артыннан калган өрфия төтен таралып беткәннән соң да Наилә бер урында байтак басып торды. Әле булган очрашуның төшкенә түгеллеген шушы минутта гына аңлап алдымы? Хатынның күзләре кинәт киерелеп ачылды. Ул, кош кебек талпынып, юл уртасына ук чыгып басты. Аннан нәүмизләнеп, әкрен генә кирегә атлады. Өйгә кергәч тә үз халәтеннән тиз генә арынмады. Почмакта ыңгырашкан аваз ишетелгәч кенә айнып китте. «Наилә! Наилә дим!» Әнисенең су соравыдыр инде. Бер туктамый авызы кибеп интегә. Наилә өстәлдә торган банкадан тоткасы төшкән чынаякка кайнаган су агызды. Карават янына килеп, авыру өстендәге юрганны ачкач, бер кулы белән Хәлимәнең башын күтәрде. «Кеме ул?» диде ана кеше 2-3 йотып башын читкә алгач. Наилә эндәшмәде. Бераздан гына әнисенең аяк очына килеп утырды да, аның сары сарган йөзенә текәлеп карап торды. «Мәйсәрәттәйнең оныгын хәтерлисеңме? Казаннан кайтарып куялар иде дә, җәй буе авылда ята торган ие». Хатын иртәнге татлы төшен күз алдына китергәндәй, хыялы елмаю белән үз алдына елмайды. Авыру карчык күзләрен йомган килеш кенә көчкә аңлаешлы итеп эндәште. «Синең белән чөгендергә йөргәнеме?» Шул. Аягыма утырмадыңмы? Көзән җыера». Карчык гәүдәсен селкеткәләде. Наилә кузгалып, әнисе өстендәге юрганны ачып ташлады. Килеп бәрелгән әшәке истән борынын җыерып, сөяккә калган, ялтырап торган аякларны үзенчә сыпырганда итте.
Кемгә кайткан? Хәлимәнең Шамил турындагы сүзне дәвам итүе иде. Наилә җилкәсен генә җыерды. Кара инде. Аның ни өчен, кемгә, күпмегә кайтканы турында да сорашмады. Ярар, икенче юлы иркенләп сөйләшерләр әле. Килермен, яңадан килермен, диде бит Шамил. Хәер, ул теге юлы да, моннан 25 ел элек тә шулай дип киткән иде. Сабыйлыгы да чыгып бетмәгән, кая бетсен, аларның мәктәпне дә тамамламаган чаклары иде. Наилә ышанды, ышану гына түгел, ымсынды, өметләнде шул сүзләргә. Һәм көтте. Бүген булмаса иртәгә, кара тут йөзендә нур балкытып, Шамил кайтып төшәр дә, аны үзе белән алып китәр. Алар өчен уртак таң атар, бәхет кояшы елмаер дип көтте. Шушы өмет белән яшәп, 18-е, 20-се, 30-ы тулганын да сизми калдымы? Әллә сизмәмешкә салышып, үз-үзен алдадымы? Стенага эленгән көзгегә текәлеп торганда, шигә буенда ялтыраган бер бөртек ак чәчен күргән көнне, ул көзгене генә түгел, өметен һәм хыялын шелпәрәмә китереп ташлады. Шул мизгелдә көзге урынында какшайган кадак, сазап килгән кыз күңелендә коточкыч бушлык һәм битарафлык пәйда булды. Бу куркыныч, шомлы, өметсезлек тулы бушлык иде. Наилә үзенә урын таба алмый тинтерәде. Җанында кисәк кенә буран купты, өермә тузгыды. Моңа кадәр бар борчу мәшәкатьләрне шешә белән хәл итәргә күнеккән хатын йөрәк януын басардай чара тапмады. Кемнедер зарыгып көткән кебек әледән-әле тәрәзәгә күз ташлады. Ел буе су күрми тилмергән пыялаларның пычраклыгын әле генә искәргәндәй сискәнеп китте. Гаҗәпкә калган кыяфәттә ишек кашагасына, соңгы тапкыр кайчан агартылганы онытылган килбәтсез мишкә, әнисе өстендәге алама юрганга карап алды. Күз күреп гадәтләнгән дөньясы аңа бу минутта бөтен шыксызлыгы белән ачылды. Ямсыз иде, ямсыз иде, караңгы, нурсыз, мәгънәсез иде бу дөнья. Бөтенләй көтмәгәндә, уйламаганда Шамилнең пәйда булуы әлеге караңгылыкны тагын да көчәйтеп җибәргәндәй тоелды. Моңарчы бар тормышы жан асраудан, көнне төнгә, төнне көнгә ялгап кына яшәүдән гыйбарәт булган хатын, башка дөньяга килеп эләккән шикелле, гаҗәпләнгән кыяфәт белән тагын тирә-ягына күз ташлады. Бәгырен нидер телеп шиметеп узды. Атылып ишек алдына чыкты. Баскыч буенда яткан чиләкләрне эләктереп, урамдагы колонкага йөгерде. Каядыр соңа калудан курыккандай, ашыга кабалана су агызды. Аннан тулы чиләкләрен чайпалдыра-чайпалдыра өенә таба атлады. Җылытырга дигән суны чуен казанга өстәде. Казан астында инде сүрелеп килгән күмер өстенә идәндә яткан кайрыларны ыргытты. Вак утын алып керергә дип, янә ишек алдына чыгып чапты. Су кайнарланган арада тәрәзәдәге алама пәрдәләрне сыдырып төшерде. Алардан күтәрелгән тузан каш кирфекләренә сыланды. Өйне сөртештермәкче идем. Ишек катынарак күчерергә теләп, Наилә әнисе яткан караватны ипләп кенә үзенә таба тартты. Оф, таралып төшмәсә. Мине күмгәч юар идең әле. Хат идәнеңне юешлә башта. Шудыртырга җиңелрәк булыр. Хәлимә күзләрен ачмый гына өзек-өзек шулай диде. Үзе хәлсез бармаклары белән карават читенә ябышты. Интекмәсәң дә яраган. Наилә эндәшмәде. Тырыша-тырмаша караватны күчергәч, чиләккә таманлап су әзерләде. Мич арасыннан кер порошогы алып салды. Иске простыняны йырткалап, чүпрәкләр ясады да эшкә кереште. Тәрәзә пыялаларын юып, бүрәнәләрдәге тузанны сөртештергәч, өй эченә әзме-күпме кот кунды. Арурак челтәр пәрдә ише әйбер элгәндә, күрер күзгә тагын да күрмәкләнеп китәр иде дә. Каян аласың ди аларны? Наилә берни тапмаячагын белсә дә, почмакта торган иске сандык янына килеп чүгәләде. Калайлары тутыгып, төссезләнеп калган капкачны күтәргәч, нафталин исе килеп торган чүпрәк чапракны кыймылдатып карады. Юнлерәк дигәннәре күптән аякланып бетте шул. Әнисенең чигүле сөлгеләре дә, Наиләгә бирнәлеккә дип җыйган челтәрләре, мендәр юрган тышлары да аракыга алмаштырылып бетте. Алар гынамы? Иске булса да,
Килтерәп эшли торган тегү машинасы бар иде. Ул да китте. Әтисеннән истәлек булып калган күкеле зур сәгать тә. Бар чагында бүредәй, юк чагында шүредәй диде әнисе. Аңа пенсия китергән көнне Наилә янына эте-бете җыелып, ду китереп бәйрәм итәләр дә, аннан баш төзәтә-төзәтә, киләсе айны көтеп, көннәр, атналар үтеп китә. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Мин әкрен генә үлеп барам. Шулай да җаным рухым белән бирешмәскә тырышам әле. Нәрсә көткәнемне, кемне көткәнемне бик яхшы беләм. Мин соңгы тапкыр булса да бер көн күргән кәрендәшем белән очрашып калырга тиеш. Ул минем җан авазымны ишетергә тиеш. Адәм баласының йөрәге урынында мүкләнгән таш ятмый лабаса. Иртәме, соңмы, ул мине танырга, сискәнергә, уйланырга тиеш. Кибеп корып барган кәүсәм буйлап, котылгысыз рәвештә үлем якынлаша. Котылгысыз дим. Әйе, хак уйлыйм. Чөнки мине тамырларымнан айырдылар. Инде күпме генә талпынсам да, элеккечә зифа кайын булып, кошлар сайравына күмелеп, яки әрвахлар рухына дога кылып, зикер әйтеп утыра алмаячакмын. Иң аянычлысы, үземнең үк кардәшем миңа балта белән кизәнде. Туңудан калтырап утырган мәлендә учак утына ыргытса, бу кадәр үк үкенечле тоелмас иде. Бер карыш җир өчен бит, бер карыш җир өчен. Хәер, адәм балаларының акча һәм мал артыннан абына сөртенә йөгергән мәлләрендә минем кебек карт каенны кызганып тормаулары ниндидер гайры табигый хәл түгел. Каенны гынамы? Бер-берсен таптап үтәләр, сыталар, изәләр, үтерәләр. Шунысы аяныч. Мине юк итәргә әмер биргән яшь ир үзе үк минем тамырларыма бәйләнгән. Шу, тирә-якта инде әллә ничәнче көн гүләгән машина тавышларын күмеп, аның тавышы ишетелә түгелме? Шул, үзе бит, ул үзе. Менә ул бер көнге ялтыр машинасының ишеген ачып, кулындагы кәгазьләрне кабинага ыргытты да, ике кулы белән биленә таянып, минем тарафка борылды. Карашы исә тагын киңлекләрне иңли иде. Якынрак кил, ир-егет, бала чактагы кебек ялан аяк калып, тузанлы сукмактан бер генә йөгереп үтәле. Ул мине ишетте. Салмак кына атлап, яныма ук якынлашты. Элекке зират коймасы урынында аркылы яткан яралы кәүсәмә килеп утырды. Көрәк йөзедәй киң учы белән юка тузымны сыйпап алгач, тын калды. Бер көнгә гаярлеге, усаллыгы юкка чыккан кебек, йөзен ниндидер уйчанлык биләп алган. Бу халәттә озак утырмады. Кисәк кенә кыймылдап, зират эченә кирип китте. Мин аның иелә-иелә кабер ташындагы язуларны укыганын, кайберләре алдында нәрсәдер исенә төшерергә теләгәндәй шактый озаклап басып торганын күрдем. Байтак кына шулай әрле-бирле йөрөнгәннән соң, ул тагын минем кәүсәмә килеп утырды. Бер-беребезнең җан авазын ишетер өчен кайсыбыз ни генә кыла ала? Хәтерлисеңме? Әнә теге, юк, син башыңны борган якта түгел, уңгарак кара, уңгарак. Әйе, шул наратлыкта Мәйсәрә әбиең белән пешән чапканыңны онытмадыңмы? Посадкага барабыз дип, икәүләп чыгып китәр идегез. Әбиеңнең иң башында берсе зуррак, икенчесе кечкенәрәк ике чалгы булыр иде. Синең кулыңда 1 литрлы банкага ясалган сөтсез чәй, телем-телем киселгән мич ипие, 4 йомырка, шырпы кабындагы тоз, сапсыз чынаяк салынган чүпрәк сумка. Рәт-рәт тезелеп киткән яшь наратлар арасында чалгы белән селтәнү сезгә түгел, имәндәй нык ир-егетләргә дә кыен булгандыр әле. Шулай да сер бирмәдегез бит. Эй, бәрәннәргә кышлык пешәнне шүмәлә итеп әзерләп куя идегез. Ширки, кигәвен, марҗа киянтәсе. Әбиең әнә карагын шулай ди торган иде, хәтерлисеңме? Бимазаласа да, син дә үзеңчә селтәнеп, кирт-кирт чапкан булдың. Ир-егет икәнеңне раслыйсың килде.
Әтиең тегенди-мондый эшләрдә кайтып булышуны белмәде шул. Почта аша акча җибәргәләп торгач, җитә дип уйлавы булдымы? Син исә бишектән төшүгә үк үзгәрәк булдың. Җирне яраттың шул син. Ялан аяк чабуыңа да, әбиеңнән бер тотам калмыйча әле пешәнгә, әле җиләккә, әле берлегәнгә, чөгендер эшкәртергә йөрүеңә дә шул сәбәп булгандыр мөгаен. Каян беләсең дисеңме? Каеннарның үз сере. Минем тамырларым бик еракка, сезнең нәселнең чишмә башына тоташа бит. Шуны гына искәртәсем килгән иде. Хәзер инде чалгы күтәреп пешән әзерләп йөрүче юк авылда. Капка төбенә китереп сатканны әзерне көтеп утыралар. Менә хәзер шаулап үлән өлгергән, мәмрәп җиләк пешкән чак. Болын кырда берәр кеше заты күзеңә чалынамы? Кул көченнән генә түгел, табигатьтән, җир анадан ераклашты кеше. Элекке тупас, кытыршы куллар нәфисләнде, аның каравы күңелләре тупасланды. Теге яктагы күперне чыккач уң яктагы буа исеңдә микән? Син, Рифат, Наилә өчәүләп су кыйнырга төшә идегез, хәтерлисеңме? Судан беренче чыкканыгыз, бүтәннәрнең киеменнән шатырдатып каз боты ясап куяр иде дә, кырык әйткәләшеп, кырык дуслашып мәш килер идегез. Буа юк шул инде. Басу кырларны кыендырган, тирәсендә сез чабышып уйнаган су сиптерү җайланмалары да күптән юкка чыкты. Күрәсеңдер, инеш суы да кибеп бара. Беркемнең дә исе китми. Берәү дә чаң сукмый, уянырга, башкаларны да уятырга уйламый. Исләре китсә, су буйларын өем-өем чүп базына әверелдермәс иде. Бакча артында тигәнәккә батып утырган яр буйларын чистартыр, үзе яшәгән дөньяны матурлау өчен тырышыр. Кемдер килеп авызына каптырганны көтеп утырмас иде. Авылны, аның урамнарын, кешеләрен оныткансыңдыр шул. Бик күбесен танымыйсыңдыр. Хәер, каяннар танымак кирәк. Син тузан туздырып көтү каршыларга чапканда, капка төбендә җыйналып, ипле генә шикердәшеп утырырга яраткан әбекәйләр күптән бакыйлыкка күчеп бетте бит инде. Көтү каршылыйм, кич утырам дип җыелучылар юк шул хәзер авылда. Һәркем үз кабыгына кереп бикләнгән. Мал асраучылар да айлап түгел, көнләп кими бара. Хәерле булсын. Авылның яме дә тимер капкалар артына кереп качты. Ям генә түгел, кешеләрнең йөзеннән дә, күңеленнән дә җылылык качып бара. Анысы тагын да куркынычрак. Хөсетлек, бер-береңнән уздырып, байлык җыю басты халыкны. Кулыннан эш килгәне сукранып ятмый анысы. Дәүләтне дә сүгеп утырмый, җир җимертеп яшәп ята. Карашыңны урта урамга юнәлт әле. Яшел түбәле мәчетне әйтәм. Син бәләкәй чакта да, җәйләрен кайтып йөргәндә дә юк иде бит ул. Күрше-күлән ураза айларында авыз ачарга, җомга көннәрендә намаз укырга дип Мәйсәрә әбиең янына җыела иде. Син бала чагалыгың беләндер инде, алар тирәсеннән тизрәк чыгып ычкынырга гына тора идең. Чөнки беләсең, карчыклар башта чиратлашып, борын астыннан гына көйләп, читләре саргаеп теткәләнеп беткән иске китапларны син аңламаган телдә әй укыйлар. Аннан бер-берсен бүлә-бүлә үзләренең яшь вакытларын, кар суларында бата-бата симәнә ташуларын искә төшерергә тотыналар. Ничә җыелышсалар, һаман шул бер сүз, бер үк симәнә. Сүзнең үзәкләренә үткән фаҗигале еллар турында икәнлеген сиңа кайлардан белмәк кирәк. Борыныңны җыера идең дә, урамга торып чаба идең. Кулыңда түгәрәк ипидән кисеп алынган зур телем, өстенә писүк сибәргә дә онытмыйсың. Әйе, мәчет юк иде. Тик кешеләрнең күңелендә иман орлыгы бар иде. Нинди генә дәһшәтле, ачлы-туклы, утлы елларда да юкка чыкмаган оятқы бар иде. Хәзер менә кыйгач аен балкытып, азан тавышы яңгыратып утырган мәчеткә карап сөенәсе дә бит. Мәчетнең эче дә кешеләрнең күңеле кебек үк буш. Анда-санда сугылып узучы бер-ике кешене исәпләмәсәң, йөрүче юк, ни хәл итәсең?
Имансызлар күбәйгәнгә күрә авылыбыздан кот качты да инде. Сәбәбен әллә кая китеп эзлисе юк. Нәрсә, бирегә кайтып эш башлавыңны бизнес дип кенә бәяләп утырасыңмы? Кемне алдарга тырышуың? Үзеңнеме? Шын барлыкны танырга куркасыңмы? Сине бит җир-су, туган туфрак һәм тамырларың тартып кайтарды. Син башкалада гына түгел, Рәсәйнең әллә кай төбәкләрендә эш җәелдергән, җир шарын аркылы-торкылы гизгән, төрле банклардагы долларларын күкрәк киереп яшәргә мөмкинлек биргән эшмәкәр шушы авыл башында төзеләчәк комплекс һәм фәлән мең гектар җирдән алыначак керемгә мохтаҗ димәкче буласыңмы әллә? Аяк тибеп яшәп яткан җиреңнән күкрәк түренә кинәт кенә кереп оялаган тынгысызлык дәшеп кайтарды сине. Бер мизгелдә синең тулы тормышыңны ниндидер билгесез бушлык биләп алды. Ул бушлыкны байлыгың да, яраткан хатының да, күз карасы кебек кадерле кызың да тутыра алмады. Төннәрең тынгысызга әйләнде. Дөресрәге, җан тынычлыгы качты синнән. Бу хәлнең кайчан булганлыгын исеңә төшерәмме? Интернетта язышып утырганда, Рифаттан авыл фотоларын җибәрүне үтенгән идең. Балачак дустың иренмәде, тау башына менеп тә, кибеп барган инеш буйларына килеп тә, урам әйләнеп тә чалт та чылт сүрәткә төшерде. Тик син авылны үзең тәпи баскан, әбиеңнең каз бәпкәләрен саклаган капка төпләрен танымадың. Теше төшкән карчык авызыдай урамны, тегендә, монда тырпаеп торган ташландык йортларны күреп, йөрәгең жу итте. Кычыткан, тигәнәк, тал баскан яр буйлары да ят иде синең өчен. Таллы күл, син кайчандыр тәүге тапкыр кызлар ирене татыган илаһи урын чүплек тауына әйләнгән. Бу кот очкыч иде. Җан тынычлыгыңны шушылар урладымы? Әллә төшләреңдә әбиеңнең бераз үпкәле йөзе пәйда булып, ул чакырдымы сине? Ничек кенә булмасын, көннәрдән бер көнне сискәнеп, шомланып уяндың да, катгый карарга килдең. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Шамил машинасын кыю янында калдырды да, урамның теге очына юл тотты. Белә иде, үзен бөтенләй башка капка төбе, бөтенләй башка йорт каршы аласын алдан ук белә иде. Шулай да күңел күзе сирень чәчәгенә күмелеп утырган тыйнак агач йортны, яшел койма аша үрелеп караган миләш куагын, шуның ышыгына сыенган артлы эскәмияне күрергә өметләнде. Бу явы кубы беткән эскәмиядә ияк астыннан бәйләгән ак яулыгын балкытып, яулык чите белән авызын каплый биреп, үз алдына җыру көйләп, әбисе утырадыр кебек. Менә ул җил-җил атлап килгән Шамилне күреп алыр да, авырткан билен кул аркасы белән уа-уа урыныннан кузгалар. Һәр җыерчыгыннан нур сирпелгән йөзен нурландырып, шаярып кына бармак янар. Аркаңны бөкрәйтмә, туры атла, кызлар яратмас алайса, дип өстәп куяр. Булай булмаячагында белә Шамил. Шуны аңлаудан, кыялланырга да хакы юклыгына төшенүдән кинәт кенә тагын да авыррак булып китте. Күз алдында Салават күпередәй балкып киткән үткәннәр хатирәсе кул белән сыпырып алган кебек юкка чыкты. Алар урынына каршыда клуб хәтле иркен таш йорт, тимер шелтәр бизәкләр белән шуарланган таш койма, салкын матурлыгы, мәхәббәтлеге белән үзенә тартып һәм шул ук вакытта этәреп торган бөтенләй ят дөнья пәйда булды. Монда Мәйсәрә карчыкның ишек алдын бизәгән бәпкә үләнен дә, сары тунлы каз бибиләрен дә, койма башына эленгән, талдан үрелгән каз оясын да күрү мөмкин түгел иде. Ир уртасы Шамил кисәк кенә бугазын китереп кыскан төердән кыенсынып, күлмәк изүенең төймәсен ычкындырып куйды. Аның бүгенгесе белән үткәне арасында төп-төгәл 25 ел ята. Юк, еллар түгел. Төзәтә алмаслык, пычак белән кыра-кыра юсаң да агартып булмаслык ниндидер тап, хата,
олы бер ялгыш бугайлау. Гаҗәп. Моны аңлар өчен шушы авыл туфрагына кабат аяк басугына кирәк булды микәнни соң? Нишләп соң әле Шамилнең әтисе тормышның бөтен сабагына өйрәткән, әллә нинди катлаулы чытырманлыклардан чыгу юлын табарга булышкан якын кешесе гади генә бер хакыйкатьне улына аңлатмаган? Бәлкем, үзе дә аңламагандыр. Шамил башын югары күтәреп, һавадагы каурый болытларга текәлде. Гаҗәп, Казанда болытларга карап туру түгел, күз кабагын күтәрергә дә вакыты юк бит аның. Эш кәгазьләре, юл, кешеләр, бетмәс-төкәнмәс саннар, планнар. Кечкенә генә төзелеш оешмасы оештырудан башланган бизнесы менә бүгенгедәй чәчәк атсын өчен баш калкытмый йөгерергә кирәк иде шул. Бүрене аяклары туйдыра диләр. Хәзерге заманда авызыңны ачып, күкнең зәңгәрлегенә мөкиббән китеп торсаң, кулыңдагы сыныгыңны йолкып китүләрен көт тә тор. Йылгырлар, таш астыннан чыккан шомалар, үткеннәр заманы бу. Теге чакта дөньяларның асты өскә әйләнгән чорда Шамил әтисенең ни сәбәпле тегәрмәч эчендәге тиен урынына бөтерелгәнен аңлап бетермәгән иде. Мәскәү юлыннан кайтып кермәве, эш урынында куна төнә ятулары да, әнисенең шәпшемәве дә сәер иде. Бераздан аңлашылды. Җилнең кайсы яктан искәнен яшен тизлеге белән төшенгән танышлары әтисенә дә акыллы киңәш бирергә өлгергән икән. Сабир ничә аяк киеме туздырса туздырды, мәгәр үзе җитәкләгән төзелеш оешмасын баш аягы, 3 катлы яңа бинасы бөтен техникасы белән бергә приватизацияләп, үз исеменә күчереп куярга җитеште. Шамил армиядан кайтуга, әтисе Казанның яңа байына әверелгән, тормышын төбе тамыры белән үзгәрткән иде. Бер урында озаклап таптанып торсаң, ул урынның үзең өчен сазлыкка әйләнүе мөмкин дигән бит берәү. Барына канәгать булып, әппәр итеп кенә утырмады Сабир. Тегендә чапты, монда йөгерде, тиеннәрне сумнарга, сумнарны долларларга әйләндерү өчен кылны 40-ка ярырдай булып йөрде. Институтка документлар тапшырган Шамилне дә үгетләп маташты. Укыйм дип шиләнеп вакыт әрәм итмә, улым. Җаның теләгән дипломны мин сиңа 10 көндә кулыңа тоттырам, дип кат-кат әйтеп карады. Хей! Ул чагында әтисе Шамилнең башында нинди уйлар бөтерелгәнен чамаласамы, бот чабып көләр иде. Укы бетергәч, авылга кайтып, әбисе нигезендә шелтәр коймалы өй җиткерергә, ситсы күлмәкле Наилә белән бәбкә үләнле ишек алдында ялан аяк йөрергә хыялланган Шамилнең уйларыннан шүрәле кытыклагандай шаркылдый көләр иде ул. Кинәт байлар урамында, шәһәр читендә әкияттәгедәй калыккан затлы йортлар урамына үткер теллеләр әнә шундый исем кушарга да өлгерде. Купшылыгы белән күзне камаштырган 2 катлы коттедж, Сабантуй мәйданыннан ким булмаган ишек алды, йылкылдап торган машина. Шуларны калдырда җәһәннәм читендәге авылга юлсыз, сусыз, эшсез, акчасыз җан асрап маташкан дырага кайт имеш. Үзе туып үскән, киндек каны тамган авыл, ни хикмәттер, әтисе өчен әнә шулай дырага гына әйләнде дә калды шул. Мәйсәрә карчыкны җирләп, йорт җирен сатып килгәннән соң, Сабир каенлыга юлны бөтенләй онытты. Шамил дерт итеп китте. Әтисе турындагы уй йомгагының очы үзенә килеп сарылгач, тәненнән кайнар бер дулкын йөгереп узды. Юлны онытты имеш. Үзең төшләреңә кереп тилмерткән күл буйларында, шөгендер басуларында, себерке бәйләгән каенлыкны да, нәзек билле Наиләне дә хәтереңнән сызып ташлаганга кемне гаепләрсең? Ирнең уйларын бүлеп, костюм кесәсендәге телефон аваз салды. Алуга экранда Ленизаның сораулы карашы пәйда булды. Шамил көлемсерәп куйды. Хатынының тавышы ишетелгәнче үк аның шушы фотосы чыннан да сорау ала башлый кебек шул. Кадерлем, син кайда әле? Рульдә түгелме? Атна азагында кайтасыңмы, юкмы? Мин якшәмбе Кытайга очам. Аңынчы өйдә буласыңмы? Лениза гадәтенчә бар соравын бер сулышта тезеп салды да, Шамил ни дә булса әйтеп өлгергәнче, бездә бар да яхшы, Алия янында әни кала, борчылырга кирәкми, мин 4-5 көннән ары тормам, шалтыратырмын, дип өстәп куйды.
Окей, карап йөр, урлап калмасыннар. Шамил шаяру катыш шулай дигән арада хатыны целую дип трубканы куярга да җитеште. Линизаның шул инде. Ике авыз сүз алышырга җае юк. Узган ел Шамил аңа туристлык агентлыгы ачып җибәрде. Әлеге эшкә җиң сызганып тотынган хатынына тәүлекнең 24 сәгате дә җитми хәзер. Шамил телефонын түш кесәсенә шудыргач, бизәкле капканы этәреп, кайчандыр әбисенеке, юк, әбисенеке генә түгел, аныкы, Шамилнеке булган ишек алдына аяк басты. Баягы каһәр суккан төер тагын тамак төбенә килеп бөялде. Таш җәелгән ишек алдында күз явын алырлык пөхтәлек, сыңар чүп бөртеген тапмассың. Мал-туар абзары, мунча ише корылмалар тагын бер койма белән бүлеп куелган. Элек бакча булган урында агачтан эшләнгән матур беседка балкып утыра. Ир үз гомерендә беренче тапкыр беседка күргәндәй, карашы белән шунда кадакланып катты. Бу урында Мәйсәрә әбисенең сәрви куаклары сыгылып утыра иде. Шамил үткәндә алардан борчак кузагына охшаган алкаларны өзеп, сыбызгы ясап мәшәләнә. Алканың бер башын чиметем генә тешләп, кузакны ярып җибәрә. Эчендәге вак-вак борчакларны сыдырып төшерә дә, җайлап кына авызына кабып, сандугач урынына шут-шут килә. Сәрвиләрдән арырак кура җиләге, ике төп карлыганы, урам як тәрәзәгә таба ак чәчәк ата торган сирень куагы бар иде әбисенең. Июнь башында Казаннан кайтып төшүгә көтелгән кунакларны иң әүвәл әнә шул ак чәчәкләр каршылый торган иде. Хәзер буларның барысыннан әрнүле хәтирәләр генә торып калган икән. Авылга кайтканнан бирле Шамил үз эчендә 2 мин яши башлавын аңлаган иде. Әлегә аларның икесе дә үз көенә, үз сукмагы белән бер-берсенә комачауламый гына яшәп ята. Берсе үз бизнесын тагында байыту, үстерү максатыннан шушы яктагы мул туфраклы җирләрне сатып алырга, эшен җәелдерергә ниятләгән, хисләргә караганда салкын акыл мөһимрәк дип санаучы булдыклы эшмәкәр. Икенчесе бу туфракның кайчандыр сатып алмаган көе дә аныкы булуын аңлаган, шушы яшенә кадәр таш калада яшәсә дә, үзе дә сизмәстән ярты җаны белән авылга бәйләнеп калган. Кайчандыр шушы туфракта ялан аяк йөргән гап-гади адәм баласы иде. Тик ир бар вөҗүде белән сизә. Бирегә аяк басуга ук, аның үз-үзен тотышы да, уйлары да, хәтта хәрәкәтләре дә кискен үзгәрде. Ярып чыккысыз тоелган мәшәкатьләре дә, башын авырттырасы урынга киресенчә ниндидер җан тынычлыгы иңдергән кебек. Өстендәге затлы костюмнарын да, Италиягә баргач ат бәясенә сатып алган күн ботинкасын да салып ташлап, нәкъ бала чактагыча кыска шортиктан гына калып, урам буйлап ялан аяк атлыйсы килеп китте. Биредә инде аны хәтерләүче дә калмагандыр. Алай дисәң, Наилә бер керфек кагуга Шамил дип эндәште бит. Хәер, ул бит Наилә. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Бәй, улым, баядан бирле өйгә кирип җитә алмыйсың түгелме? Кем дип әйтсәм дә... Аягының берсен көчкә сөйри генә биек баскычтан төшеп килгән таза гәүдәле карчык, күзләрен кыса төшеп Шамилгә текәлде. Рифат янына дисәң, төн җитми кайтып керәсе юганың балакаем. Карчыкның йөзенә карап кем икәнен хәтерли алмаса да, Рифат диюеннән аның әнисе Рәҗибә булуын чамалады Шамил. Йөзен балкытып, баскыч төбенә килде. Рәҗибә апа бит, әйеме? Диде ул ике куллап күрешергә үрелгәч. Мин инде балакаем, аксаклап, туксаклап мин йөрим. Үзең генә күз күргән кешегә охшамаган. Шамил мин, Рәҗибә апа, исеңдәме? Менә әбекәйнең нигезен булса да күрим дип кергән идем. Эй, балакаем, нигә баш тук шулай димичә торасың? Сабир малайымыни?
Гөрнәдирдәй ир асылы булгансың. Каяннар танымак кирәк. Әйдә, өйгә үтәле, шәйләр куеп җибәрәм, улыкаем. Карчык күгәрчен күк гөрли Шамилне өйгә әйдәкләде. Үзе аның аркасыннан кага-кага аягын сөйрәп арттан атлады. Аяклар бетте, Шамилкәем. Дөньялар рәтләнгәч кенә кәкрәеп калдык менә шулай. Бик бирешмәгәнсең әле, Рәҗиб апа. Кызлар кебек күренәсең, дип шаяртты Шамил, биек тупсалы ишекне атлап кергәч. Элек Рифатлар авылның аскы урамында тора иде. Су керергә, тау шуарга, борчак урларга Шамил, Рифат, Наилә гел бергә йөрделәр. Беренче сыйныфка да бергә барасылар иде. Әти-әнисе Шамилне Казанга алып киткәч, күрешүләр җәйгә генә калды. Наилә белән Шамил икесе дә бер урамда булгангамы, ул җәйләрдә дә агылый белән тагылый кебек йөри бирделәр. Рифат исә күбрәк әтисе янында комбайн тирәсендә кайнашты. Шамилнең хәтерендә ул кыскарак буйлы, кашларына төшеп торган җирән чәчле, борын тирәсенә вак-вак сипкелләр чәчелгән, күп сөйләшми торган бер малай булып саклана. Күп еллар үткәч, балачак дусларны заманның интернет дигән мөгъҗизасы кабат дуслаштырды. Шунда очрашкан мәлләрендә томан аша гына төсмерләнгән сабый чак хатирәләрен искә алдылар. Бер-берсенең хәл-әхвәлләрен белештеләр. Туган авылы, аның бүгенге көн күреше хакында да Шамил иң тәүдә Рифат язганнар аша укып белде. Мәйсәрә карчык вафатыннан соң Сабир туган нигезен шуларга саткан иде. Күрәле, хан сарайдай нинди йорт җиткергәннәр. Иркен заллары биек-биек гөлләргә күмелеп, яп-якты булып тора. Сап-сары бүрәнә стенага ат арбасы кадәр телевизор беркетеп куйганнар. Почмактагы диван кәнәфиләр дә затлыдан күренә. Рифат кайым күрше колхозда агроном бит улым. Аларда ни, җитеш дөнья. Безнеке кебек бетеп барган авыл түгел. Эше дә бар, ашы да бар. Әле ярый, төбе тамыры белән кузгалып чыкмадылар. Шунысына шөкер итәрсең. Килен дә, үзе дә кайталы китәле йөреп эшлиләр. Төпчекләре дә шундагы мәктәптә. Безнекен ни, гөрләп торган мәктәпне пешә-пешә башлангычка калдырып туктадылар, менә терәк. Ярар, хәерлегә булсын. Үзең соң, улыкаем, йомыш фәлән беләнме, үтеп барышлыймы? Атаңның да, үзеңнең дә бер дә күзгә башка күренгәне юк бит, шуңа әйтүем. Әйдә, чит кеше кебек кыенсынып торма, кухняга чыгып утыр әле. Рәҗибә аны аш бүлмәсенә алып чыкты. Анда да яп-якты пәрдәләр, әфлисун төсендәге матур гарнитур, шундый ук төстәге өстәл урындыклар күз явын алырлык иде. Шамил кулындагы папкасыннан каплы кәнфит чыгарып, Рәҗибәгә сузды. Монысы бәләкәй генә күчтәнәч, олы итеп алырсың, Рәҗиб апа, диде ул һәм үз сүзләренә үзе шаккатты. Болай дип еш кына әбисе әйтә иде түгелме соң? Мәле улым, бәләкәй генә күчтәнәч, олы итеп ал, яме, дип шаярта иде, ушына кызарып пешкән теш салып. Эй, бәбекәем, синнән кем күчтәнәч өмет итә инде? Рәхмәтләр яусын, бише белән әйләнеп кайтсын. Кая, ашып та куй инде. Үз күчтәнәшеңнән авыз итсәң, гомерең озын булыр, Алла боерса. Карчык өстәлгә ап-пак чынаяклар, тәмтомнар тезгәч, түшәмгә тиеп торган суыткычны ачып, банкадагы сөтне үрелеп алды. Чынаякларга сөт салгач, кайнап утырган чәйнекне сөлге белән тотып, икесенә дә чәй ясады. Булганыннан җитеш, тартынып утыра күрмә. Эй, гомерләр дигән. Мәйсәрәттәйнең киткәненә дә 5 былтыр бит инде. Аны җирләгәч, нигез юк дигәнсездер, бер дә кайтмадыгыз шул. Шамил тиз генә эндәшмәде. Каршысында утырган Рәҗибәнең нәкъ әбисе кебек бераз көйләбрәк сөйләшүеннән, нәкъ авылча, рәхәт, гади, туры сүзләреннән колакны иркәләгән ниндидер күзгә күренмәс моңнан изрәп китүе булдымы? Үз алдына уйга бирелүе идеме? Бераздан гына «Әбекәйнең каберен күрсәтерсең әле, Рәҗиб апа», диде йокысыннан кинәт уянып киткәндәй. Карчыкның кәнфит кәгазе әрчеп маташкан кулы токка эләккән сыман дерелдәп куйды. Ай, Алла, бәбекәем,
Атаң таш куйдырмаган булса, урынын чамалый алырбыз микән? Зиратны кыю яклап зурайттылар бит. Кеше кырыла гына, шәһәрдән дә кайтарып кына торалар. Ярар, жан биргәнгә җүн бирер әле Ходай. Тапмый калмабыз. Кайткан, тиз генә китмисеңдер бит. Җомга көнне иркенләп барыр идек. Җомга икән, җомга. Шамил килешкәнлеген белдереп ияк какты. Берәрсенә атап кайттыңмы, йомыш-фәлән беләнме? Рәҗибә кәрәзле балны Шамил алдынарак этә-этә, баядан бирле телен кычыттырган сорауны бирергә ашыкты. Эшләр дә бар инде, Шамил елмаеп кына шулай диде, артыгын ачылып китмәде. Авылны сагындым, әбекәйне. Сагынмый ни. Кендек каның тамган җир булсын да. Рәхәтләнеп, туйганчы торырсың Алла боерса. Өйебез иркен, кайчанга хәтле дисәң дә. Рәҗибә апа, рәхмәт, анысы өчен кайгырма. Мин районда кунакханәдә урнаштым. Әйберләрем дә шунда. Шамил сүзен төгәлли алмады, Рәҗибә чынаягын тәлинкәсенә шап итеп куеп, ирне бүлдерде. Әйтмәдә, сүләмәдә, гомер эченә каян-кая бер кайтып, районда гына кунып йөрисең бар. Әбекәй нигезе, әткәй нигезе дип аяк терәп торасы урында. Юк, үзебездә күпме кирәк торасың, вәссәлам. Мунча ягып җибәрәм, аш салам, рәхәтләнеп кунак буласың, бетте китте, әйт. Рәҗибә карчык ике сөйләшергә урын калдырмыйча шулай диде дә, учларын ирләрчә шапылдатып, пишәттә сугып алды. Аннан Шамилнең чынаягына тагын чәй ясады. Күпереп пешкән ипи телемнәрен тәлинкәдән алып, кунак алдына күчерде. Мич ипиен авыз итәле, Шамилкәем, тансыклагансыңдыр. Авылда мичле кеше бармак белән генә санарлык хәзер. Газ кергәч, уптым илаһи сүтеп ташлаган булдылар. Безнекеләр дә җимереп аткан иде. Духовка белән ерак китәрсең бар. Мич тутырып ипи дә салмагач ни. Чыгардылар. Өй алдына менә дигән итеп мич чыгарып куйдылар. Жан рәхәте, Шамилкәем. Бәлеш салам дисәң дә, тәбикмәк пешерәм дисәң дә. Авыл хәлләрен искә төшкән кешеләрне сораша, сүз артыннан сүз китте. Рәҗибә апа, шуны сорамакчы идем. Хәлимә апа урын өстенә калган икән. Шамил сүзен әйтеп бетермәде, сораулы караш белән карчыкка текәлде. Эй, Шамилкәем, әйтмә дә инде. Рәҗибә гаебе бар кешедәй тәрәзәгә таба борылды. Ахирәтләр идегез бит, хәлен белешеп торасыңдыр. Белешеп дип... Рәҗибә Шамилгә карамады. Хәзер кеше кешегә йөрешү бармыни ул, бәбекәем? Үзем дә менә терәк аякларымны көчкә өстерәп кенә атлыйм шул. Аннан Наиләсен әйтәм әле. Әдәм рисвайына әйләнеп бетте бит. Бусагаларын үтеп керерлекме? Таякка таянып булса да урап кайтырмын әле. Күптән инде хәер илтермен дигән сүзем дә бар иде. Шамил күңелендә туган җавапсыз сорауларны үзендә калдырды. Кичкә әйләнеп кайтырга сүз биреп, карчыкны ышандыргач, машинасы янына ашыкты. Район үзәгендә очрашасы, күрешәсе кешеләре бар иде. Билгеләнгән вакытта төгәл йөрергә яраткан ир санаулы сәгатьне сузарга теләмәде. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Ул кичке караңгылык иңгәч кенә кайтып туктады. Тирә-якка сөт исе, авыл исе таралган иде. Машинасыннан төшеп, бер тын комсызланып һава сулады. Кыска гына вакыт аралыгында үз-үзен танымаслык булып үзгәрүенә шак каткандай башын чайкап куйды. Аннан соң гына капка келәсенә үрелде. Машинаны күреп өлгергәннәрдер мөгаен. Ул арада болдыр буенда гөлт итеп ут кабынды. Күкрәген шәши кебек үк җирән төстәге йон баскан ялангач гәүдәле ир, аягына галош элеп каршы атлаган шәйгә Шамилгә дустанә елмаеп кул изәде.
О, кайткан берәү. Рифат? Шамил дә елмаеп күрешергә кул сузды. Вәт үзгәргәнсең, малай. Яшти, үзең соң. Ну шәп иткәнсең әле кайтып. Ирләр шап-шоп кул бирештеләр. Машинаны ишек алдына кертеп куйгач, кичке тынлыкны яңгыратып сөйләшә-сөйләшә өйгә юнәлделәр. Рифатның хатыны Гөлгенә дә кайнанасы кебек үк бик ачык йөзле икән. Шамилне күптәнге танышыдай күреп, балкып каршы алды. Районда калгандыр дип әнкәй ут йоткан ие. Әле дә кайттыгыз, диде ул гөлдер-гөлдер килеп аш әзерләгән шәйгә. Кичке ашны ашагач, чиста сөлге тоттырып, Шамилне мунчага озаттылар. Бер ягы сауна, икенче өлеше юыну бүлмәсе итеп эшләнгән, душ кабинасы куелган, бар стенасы кафель белән зәвыклы итеп бизәлгән мунчаны күреп, ир үз алдына елмайды. Шәһәрең бер читтә торсын. Кайын, имән яфраклары арасына мәтрүшкә, әрем кыстырып бәйләнгән себерке белән озаклап чабынганда, уйлары бәгырен сызлатып авыл урамнарына әйләнде. Гомеренең татлы төш кебек җемелдәп алган мәле генә шушында үтсә дә, ничә еллардан соң да үзәкләрне үзәр дәрәҗәдә якын һәм газиз иде авыл. Югыйсә җир шарының байтак илләрендә булып, сокланып туймаслык океан, диңгез ярларын, күләгәсенә ярты авыл кереп хәл җыешлы мәгърур агачларны, берсеннән берсе затлы кунакханәләрне күргән ир-егетне, гап-гади бер авылның чокыр-чакырлы урамнары, чыпчык тезен күмәрлек инеше, казүрдәк мамыгы коелып калган капка төпләре нигә дип шаккаттырырга тиеш ди әле. Шаккатуы түгел, кинәт кенә бәгырен актарып ташлаган хистән йомшарып калуы иде Шамилнең. Ул үзен белә белгәннән бирле әбисе янәшәсендә үсте. Әби дип, аның бала чагында Мәйсәрә әбисе пенсиягә дә чыкмаган иде әле. Шамилнең әтисе армиягә алынганчы ук өйләнеп өлгергән. Ялга кайткан вакытта гына ялтыр башлы улын сөеп киткән дә, Украинада тагын өстәмә хезмәткә калган. Хатыны, Шамилнең әнисе Фәһимә, ирсез калыр хәлем юк дип, аның артыннан юл тоткан. 6 яшенә кадәр Шамил алар белән елга бер күрешеп, янында булу-булмауларына һич исе китмичә, әбисе язган хатларга кул бармакларын төшереп, үз көенә яши бирде. 4 почмаклы җыйнак өйнең генә түгел, яздан башлап кар төшкәнче бәбкә үләнле ишек алдының, бакча артындагы чимшенгән каз бәбиләренең ялан аяклы хуҗасы булып, күкрәк киереп йөргән малайны, мәктәпкә барыр вакыт җиткәч, шушы иркенлектән айырып, Казанга алып киттеләр. Сабирның хәрби хезмәткә нокта куеп, баш калага кайтып төпләнүе булган икән. Капка төбеннән кузгалып киткән чагында, Мәйсәрә әбисенең йыгылмаска теләгәндәй баганага сарылып калуын Шамил бик озак вакыт күз алдыннан куып җибәрә алмады. Сабый бала гына булса да, ул үзенең дә ярты җаны шул капка төбендә өзелеп калуын яхшы аңлады. Бер кәлимә русча белмәгән малайны Казан көлемсерәп каршы алды. Шамилне иң гаҗәпләндергәне, монда бер генә кеше дә ялан аяк йөрми иде. Башта менә шунысына күнегә алмый тинтерәде малай. Мәктәпкә баргач, тагын аптыратканы шул булды. Монда берсе дә ул аңлаган телдә сөйләшми иде. Җитмәсә, ак чырайлы шәһәр малайлары аның сөйләшкәненнән дә, дәресләрдән соң ботинкасын букчага салып, ялан аяк кайтып китүеннән дә бармак төртеп, йыгыла-йыгыла көләләр иде. Кайсы Маугли ди, кайсы Татарин дип шаркылдый. Бер көнне Шамил түзмәде, авызын йырып торган малайның өстенә йодрык төйнәп ташланды. Берсенең борыны, икенчесенең ирене канап, костюм якасы умырылып чыккач кына малайлар әүмәкләшүдән туктады. Моның белән генә бетсә бер хәл. Борыны җимерелгән малай икенче көнне озын тәнәфестә үзеннән 5-6 яшькә олырак абыйсын җитәкләп килде. Абый дигәненең үзенең кемлеген күрсәтәсе килә идеме, 2 кулын шалбар кесәсенә тыгып, бер сүздә катмый гына Шамил тирәли әйләнеп чыкты. Аннан теш арасыннан идәнгә чирт итеп төкерде дә, «Это ты побил моего братишку», диде әллә каян өстән караган кыяфәттә. «Я», диде Шамил, аның булай дип сузуы мактанган кебек килеп чыкты. «Пардон, а за что?» «Это... А нигә ул миннән татарин дип көлә?» Шамил русча аңлатырга сүз таба алмагач, тотты да татарча ярып салды.
Әле генә үзен кыланчыкларча тоткан малайның йөзе үзгәреп китте. Ул бер энесенә, бер Шамилгә карап, иңсәсен җыерды. Аннары имән бармагын шигәсе буенда боргалап, энесенә эндәште. «Ты чё, дурак, что ли? Без тоже татарлар бит!» – диде ул, шуны да белмисеңмени дигән кыяфәт белән. Шул вакыйгадан соң Шамилгә мөнәсәбәт үзгәрде. Баксаң, татарин дип мыскыллаган малайларның күбесе аның кебек үк татар өммәтеннән икән бит. Булар хәзер инде көлеп кенә искә төшерә торган хәлләр. Шәһәрнең кырыс тормышы белән таныша башлаганда Шамил җиңеп үткән тәүге каршылыклар. Янында ничек кенә өтәләнеп йөрмәсеннәр, Шамил әти-әнисендә, Таш каланың урамнарында, тәти киенеп йөргән күрше малайларында бөтен күңеле белән якын итә алмады. Кытыршы куллы әбисен, аның ярты караватны биләгән ястыкларын, карават астындагы уяда утырган ак казны, көтүдән кайтмый тинтерәткән йомшак тунлы бәрәннәрне сагынып, үзәге өзелде. Шушы сагыну, шушы җирсү аркасында ул үз эшенә бикләнде. Алай гына да түгел, алып киткән әти-әнисенә, үзен читкә җибәргән авыл урамнарына карата күңелендә ниндидер ачу, үпкә дә барлыкка килде. Хәер, җәйге каникул башланып, авылга кайтып төшүгә, ул үпкә һич булмагандай эреп югала. Малай бөтенләй икенче кешегә әверелә, йөзе ачылып, адымнары иркенәеп китә. Биредә ул тагын ялангач тәнендә кыска шортиктан гайре бер киеме булмаган Маулига әверелә. Бар нәрсә дә янә үз урынында. Шәрки баскан инеш буенда үзе кебек үк ялан тәпиле Наилә белән балык тотуларда, Таллы күлдә кызы малае җыелып су кыйнуларда, тәгәрмәчле арбага бидон куеп шишмәгә йөрүләрдә, капка төбенә өелгән бүрәнә өстенә кунаклап, кичләрен көнбагыш ашап утыруларда, чөгендер басуында кайнашуларда. Булар барысы да һәр җәйдә кабатлана торган җанга якын күренешләр. Соңгы җәйдә, соңгы, нишләп шундый ямьсез, шомлы сүз уена килеп керде соң әле? Шулай, соңгы җәйдә, соңгы кайтуында Шамил авылны танымады. Авыл дигән сүзгә дәвәнисенең яранлы тәрәзә төпләре, бәпкә үләнле ишек алды, ак яулыгын яшьләрчә чөеп бәйләгән дәвәнисе үзе һәм урамның икенче очында яшәүче кара толым Наилә сыйган иде. Ул җәйдә яран гөлләр нишләптер кибеп кораган, әбисе үзе дә сулып суырылып калган иде. Наилә исә әле узган җәй генә кечкенә буйлы, озын толымлы чандыр кызыкай, киресенчә тәмам тулып пешкән сылуга әйләнгән, күз карашларына тиклем ниндидер серлелек иңгән. Аның шишмәдән су күтәреп кайтканын күргән Шамил сәлам бирергә дә онытып, тотлыгып калды. Бу инде бүрәнә өстендә симән кешертеп утырган телбистәсе Наилә түгел. Аның каршында бит очлары алсуланган, гәүдәсе килешле булып түгәрәкләнгән, бер елмаюы белән дә күпләрне аяктан егарлык җиткән кыз басып тора. Хәер, Шамил үзе дә озын буйлы, ярыйсы гына киң җилкәле, дулкын чәчле егеткә әверелеп өлгергән иде. Мәйсәрә әбисенең исә йөзеннән төс качып, күрер күзгә үк картаеп киткән. Авыруы турында кычкырып әйтмәсә дә, үз хәлен үзе генә белгәндер. Үткәндә, гел Шамилнең аркасыннан сөеп, «Эй, бәбекәем, син дә җиткән егет булдың бит шәй, бәхеткәйләрең булсын берүк», дип кабатлый да, күңеле йомшап, яулык чите белән күз төпләрен сөртергә тотына. Шамил соңгы җәйдә дә Наилә белән чөгендер басуына эшкә йөрде. Авылда төрле эшкә йөрүче 6 хатын бар. Аларга кайда эшлисең дигән сорау бирү урынсыз. Төрле эш дигәнгә барысы да сыеп беткән. Җәй буе колхоз кырында чөгендер эшкәртү, юл читләрен чабу, чистарту, сарык йоны алу, ферма буяу, кыскасы нинди эш бар, барысы да менә шушы 6 хатын җилкәсендә. Кышларын күзләрен ничектер, әмма аларның җәй күрмәгәнен, кылны кырыкка ярырдай булып йөгерүләрен ялга гына кайткан Шамил дә бик яхшы аңлый. Җәен аларның һәрберсенә берәр гектар чөгендер эшкәртергә бирәләр. Башта беренче, аннан икенче, өченче, артык чүпле булса, 4нче катта эшкәртергә кирәк шул басуны. Ул елны чөгендерне ферма артындагы басуга чәчкәннәр иде.
25 рәт итеп бүлеп бирелгән кишәрлекнең икенче башы күрше авыл очында ук, анда барып җиткәнче күзен күгәрерлек. Инде үзләрен олыларга санаган Наилә белән Шамил бу юлы бригадирдан аерым кишәрлек сорап алдылар. 3 көннән соң хәл бетте дип елап килерлек булмасын штубы. Фәнис матай бишегеннән читләре саргайып беткән дәфтәрен, колак артыннан инде бармак озынлыгы гына калган карандашын алып, нидер тамгалады да, аларга Хәлимә кишәрлеге янәшәсеннән 25 рәт санап бирде. Очлы башлы таякны бик һәйбәтләп җиргә кадап, аңа карандашын төкрекли N плюс Ш дигән тамга сукты. Инде, Фәнис абый! Наилә күзләрен җемелдәтеп көлеп җибәрде. Плюсләп язмасаң да, үзебезнең кишәрлекне танымый калган юк әле. Язам әле, язам. Туегызга чакыргач кызык итеп сөйләргә кирәк булыр дип специальны язам. Фәнис кыршылып беткән кепкасын маңгаена күтәреп куйды да Шамилгә күз кысты. Наиләнең йөзе комач кебек кызарып чыкты. Абау, Фәнис абый, әллә нәрсә сөйләмә инде. Шәһәр егетләренә кияүгә чыгарга җыенган кеше юк әле монда. Шамилнең шәһәрлеге инде аның. Шулаймы, энем? Җир кешесе ул, күренеп тора, җир ярата. Андыйларны таш калада бәйләп тә тотып булмый. Алай дисәң, чөгендер дип кенә җәй буе авылда ятмыйдыр әле бу шелма. Барынында кызлар иседер. Кәтмәннәренә таянып, аларны тамаша кылып торган хатыннар дәррәү көлеп җибәрделәр. Җәгез инде, балаларны оялтып тормагыз сана. Хәлимә кулында яулыгы белән хатыннарга селтәнгән булды. Аның каравы акчасы иш янына куш була аның. Менә, өйләнергә дип ничә ел рәттән акча эшли безнең Шамил. Хатыннарның берсе шулай дигәч, Шамилнең дә битләренә ут капты. Ул дәшми, тынмый гына читкәрәк китеп басты. Төртмәле сүзләргә үпкә түгел, әллә нинди аңлаешсыз ят хис күңелен тутырды. Наилә дә иреннәрен кысып, аяк очына гына карап басып тора иде. Шулай да кыз сер бирмәде. Өйләнергә түгеллә инде. Ә мин бөтен серне дә ачаргамы, юкмы дигәндәй, Наилә бераз читенсенеп торды. Аннан әнисенә карап, мин фен алам. Чәчне бөдрәләтә дә, киптерә дә торганын яз көне район универмагында күргән идем. 9 сум 50 тиен тора. Бетмәсә генә ярар иде. Әрләмәгән, сукмаган, шыгай, сиңа ыштанлык булган инде бу. Хәлимәнең ахирәте Рәҗибә шулай дигәч, янә дәррәү көлештеләр. Фәнис, ишетсен колагың, балаларга акча язганда пешеп каласы булма. Күтчәле, ул яктан кыерсытканы юк бригадирыбызның, гөнаһысы кирәкми. Хатыннар булай тел шарлап торсак, төшкә дә ерак калмый бит. Тотыныйк булмаса. Рәҗибәнең кулы җиңел, ул башласын әле, андан кузгалырбыз. Сабан тургайыдай сайрашкан хатыннар үз көйләренә, Шамил белән Наилә үз җайларына эшкә тотындылар. Авыл гына түгел, быелгы җәй үзе дә үзгәргән бугайла. Нигәдер алар элеккечә ваемсыз гәпләшә алмыйлар иде. Шуны аңлауданмы, бер-берсеннән тагын да читенсенеп, бер ара дәшми тынмый гына эшләделәр. Әле күтәрелеп кенә килгән чөгендерне сирәкләү бик җайлыдан түгел иде. Кәтмән белән катрак селтәнсәң, барысының да төбе тамыры белән кубарылып чыгуын көт тә тор. Иелеп, һәрберсен кул белән аралый башласаң, кичкә билеңне турайта алмый җафаланачаксың. Иң үзәккә үткәне шушы беренче кат дигәне инде аның. 2-3 атнадан сирәкләнгән чөгендерләр ныгып киткәч, шу бүләннәрен кәтмән белән бәргәләп бары ул кадәр җилеккә төшми. Төшкә тиклем теге таллык турысына барып җитә алабызмы, юкмы? Наилә бер читтә кара кучкылланып күренгән иңкүлеккә ишарәләп Шамилгә сынаулы карады. Малай аның гадәтен белә. Бу чөгендерне азакка хәтле эш итеп бетергәнче, Наилә әллә никадәр вак-вак кишәрлекләр бүлгәләп, тегендә кадәр, монда кадәр эшләп бетерәбезме дип теңкәгә тиеп бетәчәк әле. Кызыграк булсын өчен, Шамил кайчагында юк дип кистереп әйткән була. Шунда кызның үз сүзен өстә калдыру өчен җил-җил кыланулары. Быел Наиләнең кәтмән белән селтәнүләренә кадәр үзгәргән. Элекке ашкынуларын, каударлануларын кул белән юып алганнармыни. Һәр хәрәкәтенә салмаклык, иркәлек иңгән. Күрәле, ак җирлеккә кызгылт борчаклар төшкән яулыгын ничекләр чиеп бәйләп куйган. Ат койрыгыдай калын чәчен бер төен итеп кадаклаган микән, баш түбәсендә туп шикелле калкып күренә. Бүтән җәйләрдә
Кояшны куркытып, басуга озын җиңле кофта, шалбар киеп килә иде. Быел кыска җиңле ситсы күлмәктән бөтерелә. Ялангач тәпиләренә элгән иске галошына күз салмасаң, кичке уенга җыенып төшкән диярсең. Шамил билен турайтып баскан арада, Наиләгә күз төшергән саен, үзе дә сизмәстән йөзенә ялкын кабуын тоя иде. Кызның да май кояшы астында каралырга өлгергән түгәрәк йөзендә торып серле елмаю балкып китә. Ул, Шамилгә сиздермәскә тырышып, вакыт-вакыт аның ягына борылып карый. Карашлары очрашкан мәл булса, икесе дә нигә икәнен дә аңламастан, кыенсынып, күзләрен читкә алалар. Нәрсә булды соң аларга? Төртмәле сүзләр әйтешеп бер-берсен үртәүләр, шуннан тәм табып көлешүләр, сабыйлар кебек аркаларына балчык атып уйнаулар шулай ук тик үткәндә калганмы? Мәңге кире кайтмаска дип югалганмы? Өлешләренә тигән балачак шулай күз ачып йомган арада үтеп тә киткән микәнни соң? Әллә алар икесе дә үз хисләреннән үзләре үк ояла торган тагын бер сәдә чорга, яшьлек дөньясына аяк басканнармы? Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Шәһәр кызлары матурдыр инде улайымы, Шамил? Наилә башын иеп, шүп кәтмәнләгән җиреннән капыл гына шулай дип сорап куйды. Әллә матурдыр инде? Мин шуларны карап йөриммени? Малай таптың сорар нәрсә дигәндәй иңсәсен җыерды. Мин сиңа бер әйтмәкче идем дә. Кыз үзен ишетә күрмәсеннәр дигән шикелле тирә ягына каранып алды. Пышылдабрак дәште. Түлке көлмә, яме? Миңа класстагы малайлар записка яза. Ә минем ачуым килә. Аларның берсенә дә эндәшергә теләмим. Синең белән рәхәт ичмаса. Карале, Шамил, мәктәпне бетергәч, син җәйләрен авылга кайтып, булай озаклап ятмассың инде, әйеме? Бу хакта уйлап баш ватканы булмаган Шамил, кызның очы-очка ялганмаган җөмләләреннән аптырабрак калды. Ни әйтергә белмәгәч, тик томалдан сүзне икенчегә борды. Ә мин бүген клубка төшмим. Сәпиттә йөрим. Борчак басуын карап кайтам. Быел да шунда чәчтеләр микән? Шамил Наиләгә күтәрелеп карамый гына кәтмәне белән чөгендер янындагы алабутага селтәнде. Аннан сүз аралаш кына өстәп куйгандай, "Теләсәң ап барам, алга утырырсың", диде. Наиләнең күзендә шул минутта очкын кабынды да кинәт сүнеп тә куйды. "Кит, исәр, теге атнада гына басуларга агу сиптерделәр." "Исәр." Шамил Наиләне үчекләп, аның кебек авызын бөрештереп шулай диде. "Бер көн яуган яңгыр әллә кайчан юып төшерде инде аны. Барасың килмәсә барма, Рифатны котыртырмын." Наилә теләсәң нишлә дигән кыяфәттә читкәрәк атлады да, нидер исенә төшкәндәй җәһәт кенә Шамил янына кире килеп, аның колагына иелде. "Барам. Кое янында көтәрсең, яме? Алайса, әнкәй колак итен ашый башлар." Кыз пышылдап кына шулай диде дә, нигәдер бит очларын кызартып, сүзсез калды. Авыл өстенә җәйге караңгылык, Өрфия калынлыгы гына иңә. Күз бәйләнә башлагач кына, кич чыккан яшьләргә җәйге төннең озынлыгы бер карыш, кирпек каккан арада чикрәеп кояш калка. Шамил велосипедына атланып кое янына килеп җиткәндә, тыкрык буеннан Наиләнең дә киң итәкле ак күлмәге күренде. Җил атлап килгән кыз, адымнарын юри әкренәйтеп, башын читкәрәк борып, барсам бардым, бармасам юк дигән кыяфәттә генә якыная иде. "Шамил, әйдә лучше сәпиттә булай гына йөрибез, ә?" Шамил нәкъ менә былтыргы басуга борчак чәчкәннәрен белер өчен велосипедка атланып кич чыктымы. Аңа диңгез тубыктан, Наиләне алдына утыртып, дөнья әйләнергә әзер иде. Кыз кич белән генә чәчен юган иде ахыры. Тәмле шампунисе бөркелеп, Шамилнең борынын кытыклады. Ул аякларын бер якка салындырып утырган Наиләдән килгән хуш искә исергәндәй, кая таба барганын да абайламастан, велосипедын авыл читендәге күл ягына борды.
Малайның кыска җиңле күлмәге аша кызның үзенә терәлеп утырган тән җылысы үтеп керә, күкрәген пешерә иде. Такыр юлдан җай гына тәгәрәгән тәгәрмәчләр дә ике самими җанның бер бөтенгә әверелгән йөрәк тибешенә кушылып, ишетелер-ишетелмәс кенә җырлый сыман иде. Тирә-ягы сыгылмалы таллар белән каймаланган күлнең өсте ай нурында әле тип-тигез булып, әле шадраланып ялтырый. Шамил велосипедын шул талларга килеп төртелердәй булып туктатты. Кызны куркытуыннан тәм табып, үз алдына елмайды. «Обау, суга мәтәлеп төшәбез дип торам!» Җиргә сикергән Наилә кулын җилпәзә урынына селти-селти читкәрәк китте. «Төшсә инде! Суның иң җылы чагы!» Май башында ук күке кычкырган ие, кеше шуннан бирле коена. «Ку-ку! Ку-ку!» Шамил учын авызына куеп, күл буен яңгыратып кычкырып куйды. «Төн уртасында саташкан күке кычкырса гына инде!» Наилә егетне үртәп, бала-чага кебек тел күрсәтте. «Син үзең саташкан күке!» Шамилнең дә бил бирәсе килмәде. «Абау, бигрәк ямьсез! Саташкан күке! Кызларны яшәшәккә, я йолдызга тиңлиләр, беләсең килсә!» «Ярарсың!» «Күке түгел син, сандугач! Юк, былбыл булырсың алайса!» «Былбыл?» Наилә шыңлап көлеп куйды. «Карале, Шамил, безнең таллы күлдә былбыллар сайрыймысың ул?» «Менә бит, берсе яр буенда бер туктамый сайрап утыра!» Шамил дә Наиләне үртәп, аның кебек итеп тел күрсәтте. «Кит әле, синең белән сөйләшеп тел әрәм иткән мин жүләр!» Наилә үпкәләгән кыяфәттә читкә борылды. «Талашып киткәнче, әйдә су керәбез!» «Кит, исәр, төн уртасындамы?» «Төннән курыккан кеше юк әле монда!» Кыз алдында батырайып киттеме, Шамил тал арасынарак атлады да, тиз генә күлмәк чалбарын салып, суга да сикерде. Аның пышкырына йөзүен кызыгып күзәткән Наилә түзмәде. Шамил күл читеннән ерагайгач, ак күлмәген кызганып тормыйча, киенгән килеш кенә суга төште. Чыннан да, күл суы тәннәрне иркәләрлек җылы, шул кадәр рәхәт иде. Башта аяк-кулын гына чылатып маташкан кыз ниндидер ярсу дуамаллык белән эчкәрәк атлады да, колач салып йөзәргә тотынды. Үзенә таба борылган Шамилне күргәч, балаларча шаянлык белән чырылдый яр буена ашыкты. «Миннән исәр дип көлә, үзең соң!» Шамил судан чыгуга дер-дер килеп торган Наиләне үчекләп шулай диде. «Кем инде күлмәк белән су кыйыны, ә?» Таллар буенда үзе дә юеш тәненә киемнәрен киеп куйгач, Шамил кызганулы караш белән кыз ягына борылды да, ниндидер могҗизалы рәсем алдында мөкиббән киткәндәй, шул халәтендә катып калды. Кызның юеш ак күлмәге тәненең бар зифалыгын күрсәтеп, бөтенләйе белән сыланып беткәндә, моңарчы мондый матурлык белән күзгә күз очрашканы булмаган егет малайны өнсез калдырган иде. Наиләнең ике йомарлам май кебек калкып күренгән күкрәкләре, учка сыйып бетәрдәй нечкә биле аны ах иттерде. Ул үз тойгыларын сиздерүдән куркып читкә борылды. Наиләнең «Шамил, кайтыйк, мин бит болай катып үләм» дип дерелдәп дәшкән тавышы аны чынбарлыкка кайтарды. Бер-берсен бишектән үк белсәләр дә, бу мизгелгә кадәр үзләрен егет һәм кыз дип хис итеп караганнары булмаган Шамил белән Наилә, һәр икесе күңел түрен биләп алган ят тойгыдан тартынып, уялып калдылар. Шамил кыюсыз гына үзен кочакларга үрелгәч, ни гаҗәп, кыз чырыйлап читкә тайпылмады. «Хәт шулай җылы нәзрәк!» Шамил үз тавышын үзе танымады. Шул күл буенда алар тәүге тапкыр үбешергә өйрәнделәр. Шул күл буенда үз гомерләрендә беренче тапкыр сагыну, ярату кебек олы хис турында сөйләштеләр. Бу җәй аларга бала чактан ук бөреләнгән хисләрен бер-берсенә яшермичә әйтергә, кич чыккач, уялып кына, тарсынып кына бер-берсенең кочагына сыенырга, әле сабыйлар, әле җитлеккән яшьләр булып серләшергә мөмкинлек бирде. Наиләләрнең бакчасында әтисе исән чагында ук мәңгелек итеп ясап куелган тимер таган бар иде. Кайбер кичләрне бала чактагыча шашып шунда атындылар. Берәм-берәм дә
бер-берсенең алдына утырып та тибрәлделәр. Бер кичне җилләр белән ярыша-ярыша атынганда, Наилә Шамилнең алдыннан чәчрәп җиргә барып төште. Маңгае уртасыннан сиптереп кан ага башлады. Яшь иделәр, курку белмәс, хыялы иделәр. Елыйсы урынга кыңгырау кебек шыңлый-шыңлый көлгән кызның ярасына төкрекләп бака яфрагы ябыштырып куйдылар да, янә таганга менеп утырдылар. Саф мәхәббәт бөреләнеп өлгергән җәй генә, таң җиле кебек күз ачып йомганчы артык тиз үтеп китте. Һәр кичне ике самими җанның очрашуына, бер-берсеннән ояла-ояла үбешүләренә шаһит булган авыл урамы көз җиткәндә ятимләнеп калды. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Аның бар дөньясы җитеш иде. Казан кызлары арасыннан иң сылуын, иң нәфисен табып өйләнде. Ленизадагы затлы чибәрлек ханнар нәселендә генә булгандыр. Шактый билгеле агентлыкта модель булып эшләгән кызның башта фотосына, соңыннан үзенә күзе төште егетнең. Ял көнендә дуслары белән шәһәр үзәгенә бильярд уйнарга килгәннәр иде. Ярым караңгы залда кеше әллә ни күп түгел. Талгын гына музыка уйнап тора. Бер почмакта тәмәке төтененә күмелеп яшь җилкенчәк, ә Шамилләрнең өстәленнән ерак түгел шактый күңелле компания бильярд уйный иде. Араларында кызлар да бар. Алар әле салам белән коктейль суырып утыралар, әле көлешә-көлешә уенга кушылалар. Берсенең кийне җайсызрак тотуы булдымы, тәҗрибәсезрәк идеме, ул тәгәрәткән шар яшел постаулы өстәл өстен генә күпсенеп, идәнгә Шамилнең аяк астына угышып төште. «Ну, Лениза!» Кызлар үчекләгән кыланып, бер тавыштан шулай дип сузып куйдылар. Калганы кинодагыча килеп чыкты. Идәндәге шарга Лениза да, Шамил да бер юлы иелделәр дә, башларын күтәреп, бер-берсенә текәлеп калдылар. Аксыл сары чәчләре эре бөдрәләр булып иң башына таралган. Караңгы зәңгәр күзләре төпсез күлне хәтерләткән кыз үзе дә экраннан сикереп төшкән кебек иде. Шул кадәр чиста һәм дөрес йөз сызыклары, учып китәргә җыенган карлыгач канатын хәтерләтүче кашлар, уеп ясалгандай кечкенә авыз, килешле борынның уң канатында җемелдәгән нәни асылташ аны әкияти алиһәгә охшата иде. Мизгел эчендә кыз үзе дә Шамилнең ягымлылык бөркелгән каратут йөзен, төн карасыдай күзләрен, ияген икегә аерып торучы сөйкемле чыкырчыкны, тыгыз киң җилкәләрне, көрәктәй кулларны шәйләп телсез калды. Аның алдында Баһадирның үзе тора иде. «Минем бит сезне күргәнем бар», диде Шамил, аппак тешләрен җимелдәтеп һәм күптәнге танышын очраткандай бик куанып. «Безнең оешманың реклама буклетында сезнең фото иде бит». Чыннан да, бер-ике атна гына элегрәк Шамил шул буклетта каска киеп төшкән искиткеч чибәр кыз сүрәтенә, аның башларны әйләндерерлек елмаюына бик бирелеп карап торган иде. Язмыш диген. Бүген менә алдында шул гүзәлкәй үзе тора түгелме? Шушы очрашу моңа кадәр кызлар турында уйларга әллә ни вакыты булмаган Шамилне үзгәртте дә куйды. Икесенең дә яше бара, уя корырга вакыт иде. Бер кадәр очрашып йөргәннән соң ду китереп туй ясадылар. Дөрес, яши башлагач, икесендәге капма каршы сыйфатлар күзне ярып керә башлады. Шамил сирәк-мирәк буш вакыт тәтесә, татар спектакле карарга идәкли. Лениза исә борынын җыера да балет карарга, я булмаса симфоник оркестр концертына барыйк дип үгетләргә тотына. Юк, җанына, рухына якын булмаганны Шамил хатыны хакына да кабул итә алмый иде. Шулай уртак фикергә килә алмыйча, бер-берсенә үпкәләп тә йөргәли башладылар. Андый чакларда Лениза парлап өйдән чыгып китә. Кибеттән кибеткә йөреп, бер кочак әйбер күтәреп кайткач тынычлана үзе тагын. Бәйрәмнәрне Шамил табигать кочагына чыгып, су кыйынып, шашлык пешереп үткәрү ягында булса, Лениза без үкчәле туфлиләр киеп, ресторанда утыру тарафдары. Дөрес, мондый гына вак-төяк аларның арасына әллә ни салкын җил өрмәде өрүен. Тик Шамил бер ачы хакыйкатьне аңламый калды. Ике арада самими, рәхәт җылылык та юк иде.
Вакыт-вакыт аның йөрәген сызлатып, күз алдына авыл урамнары, таллы күл буе, шул күл янында Наилә белән тәүге үбешүе килеп баса. Соңгы җәйнең, тагын шул соңгы дигән катышкыч сүз уена килеп керде. Наиләләрнең агач эскәмияле капка төпләрендә үткән кичләре, әллә нишләп китәсе килми бит әле дип кабат-кабат борылып килүләре, бер велосипедта икәүләп урам әйләнүләре татлы сагыш булып бәгырен телгәли. Күрәсең, беренче мәхәббәт дигәннәренең шул икәнен үзе дә аңламыйча, белмичә калгандыр. Шулай булмаса, туган авылына юлын кисмәс, заманалар булганып китте, яки кайтыр нигездә кеше калмады дип кенә үз-үзенә аклану эзләп маташмас иде. Ә бит соңгы аерылышуда Шамил бөтенләй дә олыларча әйтеп, киләсе җәйдә сине дә Казанга алып китәрбез әле, укырга да бергә керербез дип кызның күңеленә яшерен өмет салган иде. Киләсе җәй булмады. Картлыкның үзе кебек үк сагышлы көздә Мәйсәрә карчык мәңгелеккә китеп барды. Бер кем белән саубуллашмый китте. Бердән-бер улына, авылын да, үскән нигезен дә артык санламаган Сабирына әйтергә теләгән сүзләрен дә әйтергә өлгермичә, бар хәсрәтен, гомер буе газизләрен сагынып яшәвен һәм ялгызлыгын үзе белән алып китте. Җомга иртәсендә дөнья куйды. Ачы хәбәр килеп ирешкәч, Сабир белән Фәһимә шул көнне үк карчыкны җирләргә кайтып киттеләр. Көзге каникулда су юлы белән сәяхәткә киткән Шамил исә бу югалту хакында әйләнеп кайткач кына ишетеп өнсез калды. Шул соңгы җәйдән соң авылга бер генә тапкыр да кайтмады бит ул. Еллар үтү белән бар да әкренләп тоныкланды. Мәктәпне тәмамлауга армия хезмәте, аннан институт, үз эшен башлау. Наилә турында әллә кайчан кияүдәдер инде дип үз алдына сагышлыгына уйлап куяр иде. Лениза белән корган ояда ул хыялланган җылылык булмау бик еш кына шул озын толымлы кызыкайны исенә төшерергә мәҗбүр итә дә, Шамил күңелен эчкәреп, бала чагы, үсмер еллары узган авыл урамнарына уе белән әйләнеп кайта. Әгәр бөтен җире җитеш диярлек мул дөньяларында пычык борынлы бер сабый да булса, бәлки бөтенләй башкачага әверелер иде аларның тормышы. Тик ни көтеп тә мондый куанычка ирешә алмадылар шул. Барысы да ничектер көтмәгәндә үзеннән үзе үзгәреп китте. Лениза бер көнне машинасыннан төшүгә бозлавыкта таеп, аягын каймыктырды. Сынган кебек тоелмаса да, рентген-мазар үткәрсәң, ышанычлырак булыр иде. Шамил хатынын шулай дип үгетләгәч, каршы урамдагы балалар больницасына кереп чыгарга булдылар. Терәлеп торган күрше хатыны шунда эшли. Андый-мондый очракта минем янга гына керегез, рентген кабинетында утырам дигәнен кайчандыр уенга борганнар иде. Кирәге чыгар дип кем уйлаган? Беренче каттагы тар гына коридорның ярым караңгы бер почмагында тавышсыз-тынсыз гына ике малай утыра иде. Чиратсыз кереп китүне килештермичә, Лениза белән Шамил да каршы эскәмиягә урнаштылар. Алар да бер-берсенә сүз катмыйча, төссез стеналарны күзәтеп, үз алларына тын гына уйга чумдылар. Күкрәгенә бияләй хәтлегенә баланы сыендырып, эскәмиягә ак халатлы шәфкать туташы килеп утыргач кына сискәнеп киттеләр. Яше 50-55ләр тирәсендәге таза гәүдәле медсестра юа-юа нинди төстә икәнлеген дә аерып булмаслык чүпрәккә төрелгән нарасының битенә иелеп, мыдыр-мыдыр нидер сөйли, тегесе йөзем җимеше кебек күзләрен нәрсәгәдер бик каты гаҗәпләнгәндәй киереп ачкан да, кирфек кагарга кирәклеген дә онытып, шымраеп калган. Лениза башын Шамилнең җилкәсеннән алып тураеп утырды. Йөзенә чыккан сагышлы төс белән медсестра кулындагы нарасыйга текәлде. Йыламый үзе, диде ул сүз юктан сүз булсынга әйткәндәй. Шәфкать туташы шуны гына көткән шикелле гөлдер-гөлдер килә башлады. Отказной бала бит бу. Мондыйлар йыламый. Шак катырсың инде. Укол ясаганда да шыңшып кына куялар. Үз хәлләрен тууга ук беләләр диярсең. Отказной? Ленизаның да озын кирфекле зәңгәр күзләре киерелеп ачылды. Ул тыны кысылып, тагын баланың йөзенә төбәлде. Уч төбеннән әз генә олырак булган алма битле шушы сабыйдан ничекләр баш тартмак кирәк? Аны тудырган хатынның йөрәге урынында таш кисәгедер мөгаен.
Менә бит ул күпме акчалар түгеп, күпме дәваланып та ана булу бәхетенә ирешә алмый газап чигә. Ә монда берәү үз каныннан яралган җан җимешен язмыш иркенә ташлап китә. Әйе шул, безнең Олечкабыз дөньяның тагын бер бәхетсезе. Шулай бит, җимешем. Медсестра үзен тыңлагандай әле дә булса тын гына яткан баланың битенә иелеп, аның төймә кебек кенә борын очын, уймактан да кечкенәрәк авызын үбеп алды. Пычык борын ул безнең, кара җимеш ул безнең. Күрәсең, гомер буе сабыйларны яратып эшләгәндер. Хатынның йөзендә аналарча кайгырту ярылып ята иде. 7 айдан туса да хәтәр тере бала. Тегендиләрне куып та җитте, узып та китте. Әйеме, Олечка? Менә документларны тутырып бетерсәк, балалар йортына озатабыз үзен. Эй, сабый, сабый, ниләр генә көтәдер. Медсестраның түгәрәк йөзендә ихлас сызлану пәйда булды. Ташландык бала исә олыларның хыянәтен дә, үзен көткән ачы язмышның да ни икәнен аңлаган кыяфәттә мес-мес сулап ятуын белде. Бәхетсез җанны күкрәгенә сыендырган шәфкать туташы рентген бүлмәсенә кереп китүгә, Лениза бите буйлап тәгәрәгән күз яшьләреннән кыенсынмыйча иренең җилкәсенә башын салды. Шамил да үз алдына тетрәнеп калган иде. Йомшак кына итеп хатынының кулбашыннан сыйпады. Шамил. Лениза аягы авыртуны да онытып, капылт кына урыныннан торды. Әйдә шул баланы үзебезгә алып китәбез, ә? Ул бит шундый нәни, курчак кебек кенә. Ничек инде әти әнисез? Хатын инәлеп иренең күзенә текәлде. Көтелмәгән тәкъдимнән ире бөтенләй телсез калды. Чөнки элегрәк инде үз язмышлары белән ризалашкач, чит баланы алу турында иң башта Шамил үзе сүз кузгатып караган иде. Лениза исә кулларын бутый-бутый каршы төште. Бу хакта әйтмә дә, сөйләмә дә, миңа чит кешенең баласы кирәкми дип авызын каплады. Бүген исә хатынының күзләрен мөлдерәтеп, баланы алыйк дип торуы гаҗәп хәл иде. Туктале, Лениза, син нәрсә инде? Шулай ашыгыч кына уйлашырбыз, сөйләшербез. Шамил хатынының гадәтен белә. Җаеннан тормасаң, врачка күренмичә чыгып китәргә дә күп сорамаячак. Отказнойлар бер шушы бала гына түгелдер бит. Ниятләсәк, карарга, сойларга, киңәшләшергә кирәк булыр. Бүтәннәр түгел, шушы кызны алабыз. Лениза кинәт кенә истерикага бирелеп, каршысында балалар утыруын да онытып, такмаклый-такмаклый елый ук башлады. Аннан шундый тәмле ис килә, ул шундый бәләкәй. Гипс салынган кулын алдына куеп утырган малай, аларны кызыксынып күзәткән җиреннән авызын ачып калды. Икенчесе, ишектән бала күтәргән шәфкать туташы чыгуга, яшен тизлеге белән, күрәсең үзенең чираты булмагандыр, кабинетка кереп югалды. Гафу итегез. Лениза кәгазьләрен култык астына кыстырган медсестраның беләгенә кагылып, аның юлына аркылы төште. Бер генә нәрсә сорыйсым килгән иде. Әгәр без бу баланы кызлыкка алырга теләсәк. Медсестра ни гаҗәп аптырамады. Гадәти сорауга тап булгандай бик тыныч кына җавап кайтарды. Андый теләгегез булса, озакка сузмагыз. Иртәгә үк заведующий янына килегез. Нәрсә ничек икәнен ул аңлатыр. Балалар йортына җибәрелсә, мондыйларга бик тиз ия табылуы да мөмкин. Гарип түгел, бөтен нәрсәсе үз урынында, җитмәсә, красавица. Әйеме, Олечка? Менә шул рәвешле аларның өендә бәхет кояшы булып, Олечка Алия барлыкка килде. Шамил белән Лениза корган уяга нур иңде, җылылык кайтты. Хатынын бөтенләй башка кыяфәттә күреп, Шамил дә шаккатты. Баксаң, вакыт-вакыт эч пошыргыч дәрәҗәдә зыялы тоелган Лениза да йомшак күңелле, кайгыртучан гап-гади хатын-кыз, әни кеше яшеренеп яткан икән. Хәзер инде күз явын алырлык чибәр кыз булып үсеп килгән Алияләре тормышларының алтын бизәге иде. Яшьлекләрендә Шамилне авылда калдырып, бала сөю тәмен татый да алмаган Сабир белән Фәһимә өчендә күктән иңгән бәхет кошы булды кыз. Әби белән бабай аның өчен җаннарын өзеп бирергә әзер иде. Шамил еш кына үзенә дә шакката. Өйгә алып кайткан көннән бирле шул нәни төенчеккә баш аягы белән бәйләнде дә куйды.
Шул кадәр якын, шул кадәр газиз, шул кадәр тансык иде бу нарасый. Үз бәгыреннән өзелеп төшсә дә, бу тиклем кадерле булмас иде кебек. Ул сабыйның каләм белән сызгандай кыйгач кашларыннан, кирпе энәседәй тырпаеп торган кара чәченнән, үтә күренмәле кебек нечкә колак яфрагыннан шаяра-шаяра бармак очлары белән сыйпап үтә дә, күзгә күренмәс тылсымлы җепләр белән балага көннән-көн ныграк бәйләнә баруын тоя. Теше чыкканда, прививка ясаганда, температурасы күтәрелеп куркытуын исәпкә алмасаң, туп кебек тәгәрәп үсте Алия. Йылап, авырып борчымады, кояш кебек йылмайып уянды. Әттә әннә дип татарча дәшеп теле ачылды. Бу мәсьәләдә Шамил гомер булмаганча хатыны алдында каты торды. Русчаны бакчада да, мәктәптә дә өйрәнер, өйдә татарча сөйләшсен дип кистереп әйтте. Кызын исенә төшергәч, Шамил үз алдына рәхәт йылмайды. Бит очларында уймак-уймак чыкырчыкларын балкытып, йөзем җимешедәй коңгырт күзләрен тутырып, әтием, әнием дип өзелеп торган Алия аларга гаилә җылысы, мәхәббәт китерде. Ленизасына өр-яңадан гашыйк булып, аның үзе өчен бик кадерлегә әверелгәнен аңлагач, Шамил хатынын кулларында күтәреп йөртергә дә әзер иде. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Мунчаның алгы ягына чыгып, Шамил башыннан ук салкын су койды. Дөньясын онытып, озаклап уйланып утырганыннан үзенә үк уңайсыз булып китте. Ике аккыш төшерелгән зәңгәр су олы сөлгегә сөртенгәч, рәхәтлектән изрәгән тәнен ялкаулар чагына кыймылдатып, ишек алдына чыкты. Авылның күге биек. Йылдызлары йодрык-йодрык. Ир өйгә керергә ашыкмады. Бер тын шикерәеп торган йылдызларга карап хозурланды. Җиңел пар белән, яшти! Рифат та ишек алдына чыгып баскан икән. Кулындагы шифалы су шешәсен Шамилгә сузып, беседкага таба идәкләде. Гаепләмә инде. Тегенди мондый әйбер белән шаярудан туктадым. Өйгә дә керткән юк. Ирләр салмак кына атлап беседка эченә кереп утырдылар. Шелтәрләп эшләнгән түгәрәк өстәлгә инде җиләк җимеш, чынаяклар, төрле тәм-том, зур кәсә белән салкын катык чыгарып куелган икән. Бер як кырыйга беркетелгән браның сүрән яктысында патшалар табыны кебек күренә. Талчыбыктан үрелгән кәнәфигә кереп чумган Шамил алдында яткан агач кашык белән катыкка үрелде. Тел йотмалы. Киселеп торган авыл ризыгын авыз итә, «Мунчагыз шәп, дөньяңны түгәрәкләп бетергәнсең», дип Рифатны мактап куйды. «Юк, яшти, барысын да түгәрәкләп бетерергә ярамый. Аннан кителә башлый ул». Рифат олы бокалга шифалы су агызып, Шамилгә сузды. Районнан кайтышлый, син эшләгән хуҗалыкка сугылдым әле. Ай, малай, корып та куйгансыз анда. Шамилнең тел шартлатып гаҗәпләнүе ихлас иде. Машинасыннан төшми генә күрше авыл урамыннан әйләнгәндә дә аптыравының чиге чамасы юк иде. Ике авыл арасы 8-10 чакрым булса булыр, күзгә ташланып торган аермалыкка ышанырлык түгел. Асфальт юл җәйрәп яткан төзек урамнар, ике яклап тезелеп киткән катлы-катлы йортлар, хуҗалык аларны үзенең эшчеләренә дип махсус салдырган икән. Әллә каян балкып торган таш мәктәп, мәдәният сарае, чәчәкләргә күмелеп утырган ихаталар. Ахшам намазы булды микән, манарадан яңгыраган азан тавышы, урам буйлап мәчеткә таба атлаган ир-атлар, балалар. Мондый күренешне Шамил кайчандыр Мордовиянең Аккүл-Озюрка авылына баргачта күреп шаккаткан иде. Юлга чыкканда ук андагы татарларның мул тормышы турында ишетеп белә. Көнбагыш үстереп сәүдә итүчеләрнең Казан чаллы базарларын яулап алуларыннан да хәбәрдар иде. Бай, мул яшәүләренең төп сере ялкауланып ятмыйча сәүдәгәрлек итүдә генә дип уйлаган уйлары авыл башына килеп керүгә җилгә очты. Ул машинасы белән юл чатына килеп туктаган урында, иге-чиге күренмәгән басуда бер төркем халык бил бөгеп чүп утап маташа иде. Кинәт төрле яклап искиткеч моңлы азан тавышы ишетелә башлады. Басудагы халык бил турайтып күтәрелеп басты. Барысы бер юлы эш ташлап,
азан тыңлап хозурландылар. Аннан кайсы кая намазлык җәеп, сәҗдәгә иелделәр. Соңрак авылда 7 мәчет барлыгын ишеткәч, ак кәләпүшле ирләрнең урам тутырып җомга намазына агылганын күргәч, Шамил бөтенләй башка дөньяга эләккәндәй хис итеп, тагын гаҗәпләнеп калды. Шул мәлдә ул үзе өчен гаҗәеп тоелган ачыш ясады. Күкрәп яшәгән авылның төп көче сәүдәгәрлектә түгел, гасырлар буена сакланып калган диндә, иман ныклыгында икән. Менә бүген Рифат авыз суларын корытып мактаган хуҗалык үзәге булган авылга юл уңаеннан сугылганда, Шамилнең хәтерендә кылт итеп Аккүл урамнары яңарган иде. Сез нәрсә, әллә барыгызда мәчет суфиларына әйләнеп беттегезме дип сорады Шамил, уенын чынын бергә кушып. Урамда берәр исерек очраса. Рифат елмаймады, аптырамады. Шамилнең сүзләрен раслап, ияк кагып кына куйды. Вазадан банан алып, кабыгын чистарткан шәйгә: "Син көлмә, чыны шулай. Мин үзем дә намазны, уразаны калдырмаска тырышам хәзер яшти. Тартуны ташлавы гына үлем белән бер менә", диде Шамилнең күзе маңгайга менгәнне сизмәмешкә салышып. "Да, ышансаң ышан, ышанмасаң юк" дигән. "Балык башыннан чери ди бит. Менә син безнең каенлыны кара. Дилбегә тотканы нинди, арбага төялгәннәре дә шундыйга әйләнеп бара. Эте-бете урлый, күзенә кайда нәрсә чалына, ихатасына сөйри, эчә, сугыша, ярты авыл районда учетта тора, киметеп әйтмәсәм. Нур хуҗалыгында нигә бөтенләй башкачамы? Безнең хуҗа барысында кулда тота белгәнгә. Үзе дә җир җимертеп эшли, кешедән дә таләп итә белә. Башта ук тәртипне каты куйды. Эш урынына аракы эчеп килү түгел, тәмәке тартырга да ярамый. Сукрана идек, ошамый иде. Янәсе, яңа себерке яңача себерә, үз законнарын такмакчы була. Нишәва, 1 ел эчендә барыбыздан майланган коймак ясады. Әлифне таяк дип белми идек. Мәчеткә барып вәгазьләр тыңлый торгач, намазга да өйрәндек. Тормышка бүтән күз белән карый башладык. Син көлмә. Бер мин генә түгел, күбебез шулай. Мәчет артындагы мәдрәсәне күрергә өлгердең микән? Тирә-як авыллардан бала чагасы да, картлары да килеп укый. Дин белән алдырды, нигә яшереп торырга? Урлашу юк, эчү юк. Аның каравы, халыкка эш бар, акча бар. Дәүләт программасы буенча менә дигән йортлар салынды. Яшьләргә кирип кенә утырырга. Без дә Гөлгөнә белән шунда урнашырбыз. Балалар өчен дә уңайлы булыр дигән идек тә. Әнкәй бит, 2 аягымның берсендә атламыйм дип кистереп әйткәч, шушында төпләндек инде. Шамил нигәдер уйчанланып калган иде. Рифатның барысы да дилбегә тоткан кулдан тора дигәне белән килешергә дә, килешмәскә дә белмәде. Яшереп торасы юк. Авылның хәзерге тормышын, аның ничек сулавын ул бик сай күз аллый. Әлеге дә баягы колагына күзенә чалынганнардан нәтиҗә ясап кына. Шулай да каенлының бүгенге халәтенә тез чүгеп, җиргә иңеп баруына бер Зариф Харисович кына гаепле була алмый бит инде. Әйтик, җир хуҗасы, агроном булып эшләгән Рифат туган туфрагына түгел, күрше авылга бил бөгеп хезмәт итә икән, монда ниндидер хата бар кебек. Кунак булсаң, тыйнак булырга туры килә. Шамил үз уен турыдан ярып салмады. Катыклы кәсәне ашыкмый гына төбенә кадәр ялтыратып куйгач, кәнәфигә терәлебрәк утырды. Синең башыңа туган авылымны да шулай күтәрергә иде дигән уй кирип караганы булмадымы? Шамил барыбер үгезне мөгезеннән эләктерде. Ниндидер килмешәккә шушы җирләргә хуҗа булырга мөмкинлек биргәнче диюем. Яшти, син балачага булма инде. Бездән сорап торучы бармы? Еламаган балага имезлек каптырмыйлар. Авыл халкы бер булып күтәрелеп чыксамы? Безнекеләрме? Рифат булмастайны сөйләмә дип кулын селтәп куйды. Мәңге кыймылдыйсылары юк. Әле бер көн генә күрше-тирә абзыйлар белән сөйләшеп тордым. Мин әйтәм, пай җирләрегезне межалап куегыз. Документлар артыннан йөрегез дим. Тилегә караган кебек карадылар. Нишлим мин ул җир белән? Булай әле елына 4-5 капчык булса да ашлык биреп торалар, апай, бушка бит ул, дип үземә акыл саттылар. Кулларына китереп тоттырганны файдалана белмиләр, теләмиләр дә. Авыл халкы үзенә дигән ул пай җирләренең кайда икәнен дә белми бит, кызыксынып та йөрми. Эчә-эчә ачкыналар буга инде. Бер кемгә бер нәрсә кирәкми.
Рәтлерәк яши башласаң, тел шарлыйлар. Мин бу өйне яңартканда нинди генә сүзләр ишетмәдем. Эш юк каенлы да яшти, эш юк. Менә шул үзе генә үтә халыкның, акылын томалый. Шаккатырсың инде. Эшләргә теләүчесе дә юк бит әле аның. Югыйсә күпме җир кысыры ята. Чәч, үстер, төзе. Эшләгән кеше бер кайда да юкка чыкмый. Шамил тиз генә эндәшмәде. Аннан карашын бөтенләй читкә юнәлтеп, үз алдына гына сөйләнгәндәй әйтеп куйды. Син алай дисең дә, элек эштән башы чыкмаганнар бүген ни хәлдә? Хәлимә апа турында ишеттем. Ята икән хәзер беркемгә кирәксез булып. Нык чагында, бил бөккәндә кирәк булган, бүген кирип хәлен белүче дә юк. Эх, Рифат, нишләп кенә беттек соң без, Наилә шундый хәлгә төшәр дип кем уйлаган? Нишләп берегез дә ярдәм кулы сузмады соң аңа? Өенә кирип караганың бармы? Рифат нидәндер курыккандай сискәнеп китте. Керерсең, аның ишеген каксаңмы? Икенче көнне үк кеше телендә буласың. Гөлгенә ишетеп алса, Гөлгенәнең үзен җитәкләп барырга иде. Авылдашлар, сабакташлар, дуслар диген. Шамилнең йөзе сүрәнләнеп китте. Төрттергәнгә ачуланма. Мин үзем дә синең кебек үк гаепле. Авылга аяк баскан мәлендә уйлары, гамәлләре белән бер кеше булса, хәзерге минутта Шамил үзен икенче кеше итеп хис итә иде. Каршылыклы уйларының очына чыгарлык түгел. Зур трасса буендагы җирне чистарттырып, тиз арада төзелеш башлап җибәрергә ниятләгәндә, аны бер генә нәрсә кызыксындырган кебек иде. Уңайлы урын, юлчылар күп булачак, кафеда, машина запчастлары сатылачак кибет тә, кунакханә дә, техника ремонтлау биналары да кыска вакыт эчендә чыгымнарны каплап, табыш китерә башлаячак иде. Тик нуры сүнеп барган шәм шикелле каршы алган авыл аның уйларын, ниятләрен өермә давылдай пыр туздырып ташлады. Аның колагына бары тик ыңгырашу авазы гына ишетелә иде. Ул кайчандыр ялан аяк йөгергән урамнар ыңгыраша. Кибеп корыган күл буенда таллар ыңгыраша. Гаяр ирләре ташлап киткән йортлар ыңгыраша. Балалар уйнавыннан, шау-шуыннан мәхрүм калган тау битләре ыңгыраша. Шамилнең җан тынычлыгын урлаган шушы авазга кушылып, Мәйсәрә әбисенең «Кайтыр җирең барда кайтып кал. Мин сине кайтырсың дип көтәм балам» дип чакыруы ишетелгәндәй була. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Авыру карчык үзек-үзек ыңгырашып, урынында кыймылдап куйды. Наиләнең чыгып киткән чагы булды ахры, эндәшкәне ишетелмәде. Үз язмышы белән күптән ризалашкан, инде көн итүенең бөтен мәгънәсе Газраилне көтүгә генә кайтып калган Хәлимә күз кабагын күтәрерлек көч тапмыйча авыр сулады. Типсә тимер үзәрлек ирләрне, мыек кына төртеп килгән егетләрне, сабыйларны һич көтмәгәндә килеп ала торган әҗәл аның бусагасына юлны оныткан. Җир күтәрә алмас гынахлары да юк шикелле. Ходай нигә шул кадәр газаплыйдыр? Тән газаплары да, җан газаплары да бергә кушылгач, ничекләр түзмәк кирәк? Ни үзенең, ни күз төбәп үстергән бердән бер кызының бәхете булмады. Инде Наиләсенең кыланмышлары өчен оялуы да, хурлануы да узды Хәлимәнең. Үз хәле хәл, тәненең сызламаган, җилегенә төшмәгән күзәнәге юк. Укол ясаган минутларда гына бераз басылганда итә, анысы да озакка бармый. Күзеңне түшәмгә текәп, сулышың белән тартып китерердәй булып тилмереп, әҗәл көтүдән дә яманрагы юктыр. Уйларның да очы-кырые, тәртибе юк хәзер. Әле үткәндә, әле бүгенгедә адашып тик йөри. Ул ике араның кайсына гына килеп төртелсәң дә, күңелне яктыртырлык бер генә аклык та төсмерләнми. Үткәнгә кайтсаң, кояштан алда торып, соңрак йоклаган, бар сәгате колхозда бил бөкрәйтеп үткән айлар, еллар. Бүгенгесендә иске карават белән шикләнгән санаулы көннәр.
Карчык сөяк белән тирегә генә калган кулын көчкә кыймылдатып күкрәк турысына китерде. Буш карашы белән янә түшәмгә, аннан тирә-ягына төбәлде. Стенада чебен изе белән шуарланып беткән иске көзге янында ире белән яшь чагында парлап төшкән сурәт эленеп тора иде. Бу минутта күзе андагы йөзләрне әйле-шәйле генә төсмерләсә дә, бер һәм бердән бер кадерле ядкар булгангамы, күңеле һәр сызыкны яттан белә. Хәбиренең нәрсәгәдер гаҗәпләнгән сыман шөелеп киткән кашларын уе белән сыпырып куйды. Якасы кайтарылып торган кыска җиңле күлмәгендәге буй-буй сызыкларына сыйпап карады. Бер толымын аркасына, икенчесен күкрәгенә төшереп салган яшь хатынның бәхеттән балкыган йөзе буйлап бармакларын йөртеп алды. Хәлимәнең күзеннән сыпылып чыккан кайнар бөртек ирен читенә тәгәрәде. Эй, гомернең яшен утыдай якты кыска мизгеле дигән. Күпсенде шул. Учка сыйып бетәрдәй бәхетне дә күпсенде Ходай. Булганына шөкер итеп, бер-берсен ярты сүздән аңлап яшәп яталар иде. Кара каршы чәй эчеп утырганда, сул як күкрәген тотып, тәлинкәсенә сыгылып кына төште Хәбире. Бер уйласаң, 30-ын тутырып кына килгән гайрәтле ирнең йөрәк күтәрә алмаслык хәсрәте дә юк иде. Шулай. Язмыштан кем генә уза ала. Карчык яна авыр сулап карашын тәрәзә төбенә күчерде. Юганнан соң иркен сулап калган пыялы аша кояш нуры үрелгән иде. Аның яктысы буяулары кубып, тоныкланып беткән Ленин башын гаҗәпләнеп күзәтә диярсең. Өйдә иң зур байлык шикелле түргә гөл шүлмәкләре утырырга тиешле тәрәзә төбенә менеп кунаклаган бу сын үзе дә әллә шаккатып, әллә ниндидер кахкаһә белән урамга, тышкы дөньяга текәлгән. Бар нәрсәнең асты өскә килгән 90-нчы елларда Хәлимә аны контор ишек алдындагы чүплектән күтәреп кайткан иде. Моңа хәтле ни ымсынып та кулына төшерә алмаган байлыкка шулай җиңел генә хуҗа булуына сөенеп, ике атлысын бер сикереп, кош тоткандай кайтып керде. Теге чактагы сын булды микән, әллә шуның игезәк сыңарымы, Хәлимә артык баш ватып тормады. Иң мөһиме, әнә ул түрдә, хәзер аның йортында балкып утыра. Теге чак дигәне, туктале, ничәнче еллар иде соң? 78ме, 79ме? Хәтер дигәнең күптәннән тишек илеккә әйләнде шул. Кичен концерт белән Габдулла Рәхимкулов киләсе иде. Әле ул вакытта Хәбире дә исән иде бит. Хәлимәнең контор җыештырган чагы иде. Шулай шул, 78нче ел булгандыр. Парторг Галимҗанның протез аягын сөйрәп кабинетына кереп барган җиреннән Хәлимә дип шарран ярып кычкыруын ишеткәч, коридор юып йөргән хатын дертләп китте. Сулы чиләген, помалалы таягын стена буена куеп, Галимҗан артыннан атлады. Тегесе керә-керешли өстәл янына үтеп, лап итеп урындыгына чүмәште. Апай, идәнеңне ташлап тор. Менә моны кеше рәтенә кертергә кирәк. Парторг сейф өстендә торган Ленин бюстына ияге белән ымлады. Хәлимәнең берни аңышмый торуын күреп булса кирәк, урыныннан кузгалып, җиз төсендәге сынны кулына алды. Рәхимкуловның бүген как-раз туган көне икән. Радиодан ишетеп калдым. Подарксыз булмас мәйтәм, без дә поздравить итәрбез. Шушыны чистартып, ялтыратып куйсаң, бер дигән инде. Хәлимә юеш кулын халат итәгенә сөрткәч, бик кыйммәтле нәрсә күреп, бюстка үрелде дә аптырап китте. Бәй, мин аны таш кебек авыр дип торам тагын, диде сынны әйләндереп. Әтәш, буш нәрсә икән бит бу, эше куыш икән. Апай! Галимҗанның йөзеннән төс качты. Ул дәрес аңлаткан укытучы шикелле йодрыгы белән өстәл читен төйеп алды. Үтерәләр булар. Телләре нәмә сөйләгәнне колаклары ишетмәй. Хәлимә үз сүзләрендә бер хилафлык күрмичә, әле дә булса кулындагы башны әйләндерә тулгандыра кабинеттан чыгып китте. Тузан җыеп утырганга гына тонык, төссез булып күренгән икән. Теш щеткасына кер сабыны сылый-сылый һәйбәтләп югач, Ленин бюсты мәгърур кыяфәткә кереп, нур чәчә торганга әйләнде. Эй, шул чагында Хәлимәнең ымсынулары, аларның бәләкәй генә җыйнак кына өйләренә төс булыр иде микән? Юктырла. Мондый затлы әйбер нәшәлникләр өстәлендә яки артистлар өендә генә торадыр шул.
Үз уе белән авыр сулап кына килешкән хатын алтынга әверелгән сынны бармак бите белән әле былай, әле тегеләй сыйпап, кадерләп кенә парторг өстәленә кертеп куйды. Кич концерт башланыр алдыннан Галимҗан бик ялкынлы нутык тотып, Габдулла Рәхимкуловка шушы затлы бүләкне тапшырды. Еллар үткәч, җан кебек әйберне чүплектә күреп, Хәлимә егылып китә язды. Җырчы йөк итеп үзе белән алып китмәгәнме, әллә инде конторда берәү генә булмаганмы? Ленин бюсты аяк астында тәгәрәп ята иде. Сөенү, аптырау, кызгану кебек хисләр барысы бергә кушылып, хатын аны бик кадерле ядкар күреп, өенә алып кайтты. Шуннан бирле тора әнә. Соңгы тапкыр кайчан тузаны сөртелгәнен үзе дә хәтерләмидер. Авыл урамына текәлгән килеш өнсез калып тора да тора бахыр. Хәлимә җилегенә үткән авыртудан йөзен чытып куйды. Ай, бер укол кайларын жәлләмәсәләр. Булай үзе интегеп, наиләсен интектереп ятканчы, картлык көнендә заман шире бугазыннан эләктереп алгач, Хәлимә ах димәде, уф димәде, бар теләге тизрәк Газраил үзе белән алып китсен дә, тән һәм җан газапларыннан коткарсын диюе иде. Наиләсенең бердән бер кызының авыл халкы арасында рисвай булып көн итүе карт ананың йөрәгенә кан саудыра. Хурлыктан, үзенең чарасызлыгыннан көннән-көн ул һаман да ныграк сула, бетеренә бара иде. Кайчак шундый көннәр була, Наилә аның астын алыштыруны да, кибеккән иреннәренә су тигерүне дә белми. Аракыдан ис-акылын җуеп, я идәндә, я чоланда аунап ята. Аны уятырга теләп, Хәлимә карават тимеренә бау белән бәйләп куелган кашыкны көче җиткәнчә күпме генә шакылдатып, бәргәләп карамасын. Исереп егылган хатын үз вакыты җитмичә селкенеп тә карамый. Яки үз ишләре кереп төрткәләгәч кенә чәч башын туздырып торып утыра. Төсе җуелган күзләрен ачар-ачмас кыймылдап, чүмеч тутырып су эчә. Аннан нәрсәдер исенә төшкәндәй үрмәләп диярлек Хәлимә яткан карават буена килеп тезләнә дә, башын юрганга терәп, кыргый тавыш белән үкси башлый. Туктап торган чакларында Хәлимәне сабый урынына бага, әнкәй дип кенә тора үзе. Сыйык кына итеп боткасын да әзерләгән була. Мишкә ягып, әллә нигә бер булса да Хәлимә яраткан арыш ипиендә пешерә. Шул ипине сабый балага әзерләгәндәй йомшартып, я сөттә изеп, әнисенә кечкенә кашык белән булса да ашатырга тырыша. Мондый мәлләрдә Хәлимәнең күзеннән сытылып яшь тамчысы чыга да, сүзсез әрнү булып иреннәренә ягыла. Наилә исә ничә еллар йөрәк түрендә яшәгән ачык ярасына үзе үк тоз сибүдән куркып, тагын онытылырга ашыга. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Рифатның икенче кызы туып, зурлап бәби туе үткәргән көн иде. Сыйныфташ дип якын күрүе булгандыр, Наиләне дә ашка дәшә килде. Ирле кешеләр янында ятимләнеп утырасым юк дип каршы төшсә дә, үзми куймый кыстагач, Наилә барасы итте. Рифатның хатыны Гөлгенә белән артык аралашып йөрмәсәләр дә, күрешкәндә ачык итеп исәнләшәләр, сүз алышалар иде. Кабат әни булган Гөлгенәнең йөзендә балкыган бәхетне күргәч, Наиләнең йөрәген моңарчы татымаган ят тойгы телеп үтте. Я Худа, ул да җиргә хатын-кыз булып, назланып, балалар сөеп яшәр өчен яратылгандыр бит. 30 яшеңә җитеп, кысыр хыял белән яшә инде. Юк, көнләшү түгел, ниндидер үкенеч кисте аның бәгырен. Шамилне уйлап, аны көтеп үткән гомере теге көннән, стенадагы көзгене идәнгә алып томырган көннән янып көлгә әйләнергә тиеш иде бит. Ә ул һаман салкын учак урынында нидер эзләп маташа түгелме? Бу яшендә аның өлешенә калган нинди бәхет булсын инде, я? Ират затына күз уйнату түгел, кирфек тибрәтеп караганы да юк бит аның. Үзенә сүз катсалар, телсез чукракка әйләнә. Бер чакрымнан урап үтә. Биләүдә яткан Нарасыйның үкчәсен тотып сөйгәндә,
Наиләнең башыннан кырыкмаса кырык уй бөтерелеп үтте. Мес-мес килеп яткан сабыйдан бөркелгән хуш ис, башларны әйләндерерлек, сулап туймаслык татлы ис кызның күңелендә өермә кузгатты. Аның да шушындый нәни йомгакны йомарлап куенына сыендырасы, кабартма кебек алсуланып торган ике бит алмасыннан иреннәрен аермый үбәсе, ими каптырасы килеп, тыелгысыз бер теләк биләп алды. Кунаклар җыелышып маташкан мәҗлес бүлмәсенә ул башка кеше булып аяк басты. Аңынчы коридордагы зур көзгедән җәһәт кенә үзенең үз башына күз йөгертеп алды. Кыскарак дип борчылган шәмәхә итәге, шуңа иш итеп үзе теккән зәңгәр су кофтасы тыйнак кына бизәнгән йөзенә бик килешеп тора. Артка төйнәлгән толымыннан тиз-тиз генә шпилькаларын тартып алды. Калын кара чәчләре дулкын булып аркасына таралгач, еллар сонының байтагы артка чигенде. Учка сыйып бетәрдәй нечкә биле, төз тулы аяклары белән ул 17 яшьлек кызларга биргесез иде. Наиләнең нәкъ каршысына хатыны белән Зариф Харисович туры килде. Ел башыннан ук хуҗалык җитәкчесе булып эшләсә дә, күрше районнан гаиләсе белән күчеп килгән бу иргә башын күтәреп караганы юк иде кызның. Авыл халкының телендәге имеш-мимешләр колагына чалынды анысы. Имеш, үз районында колхоз рәисе булып эшләгәндә, кайбер кырын эшләре ачылганда, аннан тиз генә бирегә китереп утыртканнар. Бүтән җиргә утыртырлар иде дә, кайдадыр югарыда йонлы куллы кешесе бар икән. Бу сүзләр ни дәрәҗәдә хак булгандыр, Наиләнең үзенә кагылмаган сораулар белән баш катырып торганы юк иде. Менә хәзер тап алдында шушы кеше утыргач, нигәдер сәер булып китте. Бер авылда яшәп, кемнең кем икәне белән дә кызыксынма инде. Хатыны Фәйрүзә бераз арыган чырайлы, ябык кына икән. Башкалар кычкырып көлгәндә, авыз чите белән көлемсерәп куя. Аның каравы ире капма каршысы. Сүз алганда авызында сандугач сайрата, җитәкче булып шомарып беткәнлеге әллә каян күренә. Боз болыты төсендәге күзләре шактый мут йөгерешә. Түгәрәк йөзе дә каз канаты белән майлап алганнар диярсең, тук, шома чырай булып балкып тора. Яше 40лар тирәсендә генә булса да, баш түбәсе чиләк төбе шикелле ялтырый. Тост әйтеп, рюмка бокалларны чәкештерергә үрелгәндә, Наилә үзендә әрсез караш тоеп, әллә нишләп китте. Чәч төпләренә кадәр тирләп чыкты. Зариф тирә-юньдәгеләргә игътибар итмичә, күзен тасрайтып аңа төбәлгән иде. Шул караш каушаттымы, шайтан котыртуы булдымы, элегрәк шәраб ише нәрсәне уртлап кына куя торган Наилә башта бер, соңрак икенче рюмканы төбенә кадәр эчеп бетерүен аңышмый да калды. Тәнәфескә ишек алдына чыгуга, авыл куенындагы төн караңгылыгын йыртып, бию көе яңгырый башлады. Берәүләр биергә, икенчеләр тәмәке кабызырга ашыкты. Наилә баскыч төбендәге ут яктысыннан качып, үз-үзен кочаклап, бакча кыймасы буенда басып тора иде. Артыннан итәген җыера төшеп, ике кул белән оятсызларча каты итеп кысып алуга, аны курку түгел, аптырау, өнсез калу биләп алды. Әлегәчә кызның тәненә мондый әрсез куллар кагылганы булмагангамы, әллә шаугыр килеп күңел ачкан шушы кадәр халык арасында көлкегә калудан өректеме, бөтенләй телсезгә әверелде. Сулышсыз хәлдә башын артка борды. Аның чәчләренә борынын терәп диярлек, инде кулларын кызның биленә шуыштырган Зариф басып тора иде. Әллә бие балабызмы соң апасы, диде ул кайнар тыны белән Наиләнең муенын пешереп. Наилә әле дә булса эндәшмәде. Аннан үзенә бөтенләй хас булмаган ят тавыш белән «Хатыныгыз...» дип сүз башлаган иде, Зариф ямсыз итеп хыйхылдап куйды. «Хатын? Ә менә минем синең белән биисем килә». Яңа гына эчелгән аракы исе борнына килеп бөркелгәч, Наилә читкә кайрылды. Әмма Зариф корбанына тырнагын батырган карчыгадай аны беләгеннән эләктереп үзенә тартты. Бию көенә бөгелә сыгыла Наиләне ялт кына бөтереп, тупас итеп күкрәгенә кысты. Караңгылыкта берәү-берәүгә игътибар итмәсә дә, тирә-юньдәгеләрдән кыенсынып, кыз әле агарды, әле күгәрде, тик ирнең каты кулларына каршы тора алмыйча, үзе дә биюгә кушылып китте. Ни хикмәт, әллә бая ярыйсы гына эчелгән шәраб шаукымы булды инде. Бөтен гәүдәсе белән үзенә сыланган бу ир заты анда җирәнү уятмады. Киресенчә, күңелендә кинәт кенә ниндидер усаллык катыш үч, тантана,
кемгәдер нәрсәнедер исбат итәргә теләү тойгысы барлыкка килде. Парлылар янында үзен артык кашык, аккышлар янәшәсендәге шәүкә дип хис итүне шушы ямьсез тойгы каплап алды. Әллә шуңа инде ирнең куллары биегән уңайга кофта изүенә үрелеп, авырттырып кысып алганда берни дә дәшмәде. Тигәрсез куллар болай да кыска итәген тагын да өскәрәк сыдыра башлагач, артыграк кылануын чамалап, артка тартылды да, ямьсезләнмәгез, диясе итте. Ярар инде. Зариф тупас итеп кызны тагын да ныграк үзенә таба тартты. Аннан колагына иелә төшеп, соң апасы, мәҗлес буе син дә миннән күзеңне алмый утырдыңла. Давай кыланып маташмыйк борын асты кипмәгән үсмерләр шикелле. Безгә якыннанрак танышырга кирәк, дип иреннәрен кызның бит очына тигерә-тигерә утлы пышылдады. Чыннан да шәраб күбрәккә киткән идеме, әллә тәненә ират куллары кагылудан изрәдеме, Наилә гәүдәсенең камыр кебек йомшаруын сизми дә калды. Ашардай булып үзенә төбәлгән йырткыч карашлы ирдән тупаслык, дәһшәт, гайрәт белән бергә ниндидер көч, хайвани дәрт бөркелә иде. Моның белән үз гомерендә беренче тапкыр очрашкан кыз, яшүсмер диярсең, уйлау сәләтен югалтты. Башы рәхәт әйләнде, кинәт кенә диңгез тубыктан булып тоела башлады. Салмак көйгә бер-берсенә йылышып, бакча коймасы буйлап урамга юнәлгән парны баскыч төбендә басып калган Фәйрүзәнең яшьле күзләреннән гайре шит күзләр абайламады да. Рифатларның капка төбендәге бехисап машина арасыннан кайсына, ни өчен киреп утырганнарын да, үзенең кем белән икәнен дә, нишләгәнен дә уйламады Наилә. Бу минутта үзенең бөтен барлыгын биләгән изрәү һәм шул ук вакытта гәүдәсенә таралган тыелгысыз дәрттән башка дөньяда берни калмаган иде. Зарифның бармаклары калтырана-калтырана кофта изүен ычкындырганын, машинаның арткы урындыгында ике гәүдәнең бер бөтенгә әверелгәнен соңыннан да томан аша гына хәтерли алды ул. Вәт чуда! Мин сине ирен өйдә калдырып килгән бишә дип уйлап, кеше әйтсәң кеше ышанмас. Чуда! Кызның тән ләззәтеннән, аннан битәр башлап үзе кул салуыннан чын-чынлап шак катып калган Зариф шалбар төймәсен эләктерә-эләктерә әллә ничә тапкыр шулай дип кабатлады. Наилә исә әле генә булып узганнан исенә килгәч, тәне бөрешеп катып калды. Башта шәраб тәэсиреннән айну, аннан ни кылганын аңлау, булар бергә кушылып, кинәт кенә күңелен болгатып җибәрде. Шушы яшенә җитеп, хыялы, якты һәм саф хисләрен саклап килгән кыз бер мизгел эчендә барысының шәлпәрәмә ватылуыннан өнсез иде. Юк, бу кадәр пычрак һәм кеше ышанмас дәрәҗәдә мәгънәсез гамәл була аламы? Җитмәсә, очраклы берәү белән. Кыз машина ишеген көчкә ачып өлгерде дә, укшуга түзә алмыйча кысып җибәрде. Аягында басып тора алмаслык исерек кешедәй алпан-тилпән килеп өенә ничек кайтып җиткәнен аңышмады кыз. Шигәсенә чүкеш белән бәреп торган кебек бер генә сорау миен браулады. Нишләде ул? Нишләде? Нишләде?